Айдар Хәлим. Моң кайтты. Беренче бүлек. Туган якларына кайткач, Сабирҗан үзендә зур үзгәреш тойды. Сагыну дигәне тиз үтеп, күңеле ифрат тәнешкәрде. Югыйсә ул Үзбәкстанның күзләре ешынып үскән сары арыкларына кадәр туеп җилсенеп, юлга чыккан иде бит. Сабый чагыннан ел сайын җәйге айларда ата-анасы, туганнары белән тиялешеп, авылга кайткан Сабирҗан табигатен, туган тумача, күрше-күлән, таныш-белешләрен аңлата да алмас дәрәҗәдә сагынып кайта торган иде. Бер караганда авыл аның өчен ят саналарга тиеш. Ул ата-бабасы чыккан авылдан читтә үскән өченче буын. Биредә аның әби-бабалары туган, гомер кичергән, 30нчы еллардагы сыйнфый кыйралышта, ачлык ялангачлыкта барлык мал-мөлкәтен ташлап, аның әлегә яшь ярымлык кына атасын Уфалла дигән вак тияк арбасына салып, Урта Азия тарафларына чыгып качарга мәҗбүр булган. Ә ул Сабирҗан Ватан сугышыннан соң, ачыклап әйтсәк, үткән гасырның 50нче еллары уртасында кәттә кырганда дөньяга килгән. Әмма ни гаҗәп, бу кайтуында әллә инде үзен дә картлык баса дигән нәрсә шушы буламы ифрат та җирсеп кайтты. Кан тарттымы? Әллә моннан 30 ел элек туган тиягенә кире кайтып төпләнгән, һәм нәкъ 20 ел элек 80 өстендә гүрьясе булган ата-анасының рухларымы? Әллә ниндидер көч аны туган нигез алдында хөкем җавабына тарттырдымы? Икеләтә гаҗәбе менә кайда иде. Кайтканда, сагынуы никадәр көчле булган булса, ул туган җирнең үзендә шул кадәр тиз, җилгә очкан туман кебек юкка чыкты да куйды. Горбачев демократиясе кузгалып, дөньялар буталгач, какшамас СССРның какшамас республикалары тәмам какшап, җимереклектә мөстәкыйльлек алып, тыштан шалтыравык, эчтән калтыравык җөмһүриятләргә әверелеп, һәр кайсы үз милицияләрен булдырып, прешке ялтыраткач, еллар бикләнеп, ата-анасын җирләп киткәннән соң, менә 20 ел кайта алмаган нигезеннән урамга чыгасы да килми инде. Бу ниткән хәл? Чыкса, исәннәшер зат очратмый. Очратса да, карт-коры, аксак-туксак дигәндәй, я лыка исерек булыр, кибет ягына берәм-сәрәм үткәләгәннәр кеше яшәми дип йортка борылып та карамый. Яши. Сабирҗан әкәгез яши. Авыл улының улы, ягъни аның оныгы сыйфатында кайткан, һәм вакытлыча булса да нәкъ менә шушында яшәп ята. Кичәгенә бар нәрсәсеннән гарык, шул ук вакытта ифрат та үз күргән Үзбәкстанның шул сары арыкларына кадәр сагына. Хәтта тизрәк кире китәсе килә башлады. Шушы авыл буламы аның ватаны? Ватан булгач, нигә аннан китәсе килә? Нәрсәдер җитми. Җырлыйсы килгән кебек була. Авызын ача, тавышы чыкмый. Гүя үзенә күрә булган моң да кайдыр китеп югалган. Нидән шулай? Кешесе ярым йорты калган. Бүген сүнәм, иртәгә сүнәм дип тын алган авылының аяныч хәле күңелен суыттымы? Әллә ата-анасы вафатыннан соң тәмам тешсез әбине хәтерләтеп калган урамнар буйлап, туган тумачаларының, күрше-күләннәренең дә тегендә китеп баруларымы? Суларын кереп, буынын ныгыткан елгаларының, суларын эчеп үскән чишмәләренең кибеп корып бетүләре шулай тәэсир иттеме? Аның ялдагы мехманның башка эше калмагандай, менә хәзер, шушы минутта, шушы секундта бер генә михнәт кичерәсе, күзен йомасы һәм җыр, бары тик туган моңнарны тыңлап, шул тере моңнарның исән күзләренә карыйсы, андагы теге бердән бер серле ноктаны,
мәңге үлемсез исәпләнгән тормыш ноктасын күрәсе килде. Гүя аның өчен ата-анасыннан васыят рәвешендә тапшырылган авылында, менә бу иянкеләр, менә бу сәрби куакларында менә шул моң ноктасыннан башка бер нәрсә дә калмаган иде. Бар идеме соң ул моңлы нокта? Аны табарга кирәк иде. Тора-бара аңа бу моңның күзенең карасы бардыр кебек тоелды. Әмма ул түгәрәк кара кечкенә бер төртке булып кечерәйгәннән-кечерәя бара иде кебек. Сукыраймаганмы, аксалмаганмы бу күзләргә? Сабирҗан бер кая чыкмыйча, әле үзенең тән җылысыннан почмаклары да җылынып өлгермәгән ташландык йортта, сәгатьләр буе шул моңнарны тыңлап, шул күз карасын эзләде. Ярый әле кайлардан кайтып, моңнар эзләрлек куәте бар. Ярый әле мондый михнәтне кичерер өчен хуҗасыз калган йорт җире бар. Ярый әле монда кеше бар булып исәпләнә генә. Ә менә йорттан электрны һәм газны һаман да шул бер сәбәп кеше яшәми дип кисеп ыргытмаганнар. Шушы килеш булса да, йортны сатып җибәрмәгән һәм җимертмичә саклаган өчен абзасы Хикмәтуллага рәхмәт. Атасы моннан күп еллар элек, әле егет чагында, картатасының кушуы буенча бөтенләйгә төпләнмәкче булып, авылга кайткан һәм өйләнгән. Әмма авылын яратса да, колхоз изүенә түзә алмыйча һәм тагын да ни сәбәпледер беренче хатыныннан аерылып китәргә мәҗбүр булган. Хикмәтулла әнә шул никахтан калган тере истәлек. Шушы йортта туып үссә дә, башлы күзле булгач, үзенә яңа оя корып, башка чыккан. Әле менә аның Урта Азиядан кунакка кайтып төшкән һәм төп нигездә яшәп яткан экскурсант Хикмәтулла абзасы аны шулай атый. Сабирҗан энесе Зөһрә Сахабиева белән Айдарбигичевның җырлары тәэсиренә кереп чумды. Бер карасаң, ул авылны ныклап белми. Аның кичке вечерларында биеп дә үсмәгән, сабан туйларында бәйге дә чапмаган, татарча да укымаган, ә менә тарта туган авыл. Нәрсәседер белән тарта. Шунда үскән диярсең. Туган моңнарны тыңлаган саен җаны сыкрый, тагын да сыкрый. Әмма ни гаҗәп, шул сыкрауларда ул ләззәт тә таба. Ничә тапкыр кире кайтып тыңлады икән ул Зөһрәнең җидегән чишмәсен, Хәйдәрнең тын сукмакта тал тирвәләр амансын. Алар икесе дә җыр. Әмма беренчесе моңлы мөнәҗәткә охшаса, икенчесе романсны хәтерләтә. Шунысы кызык. 20нче гасырның соңгы чирегендә туган шушы бөек җырларның икесен дә татарның мәшһүр халык композиторы Сара Садыкова иҗат иткән. Сабирҗан чит-ят якларда иләнеп-шиләнеп, бәлки милли музыка белән танышып барудан артта калгандыр. Ничек кенә булмасын, татар җыр сәнгатенең ул белгән соңгы чорында шулардан да бөек җырларны ишеткәне юк. Һәрхәлдә хәтерләми. Аларның кешегә булган психологик тәэсире, аның фикеренчә, Агинскийның Полонезы, Заһидулла Яруллинның Тукай маршы, Салих Сайдашевның Кызыл армия маршларына тиңдер. Никадәр моң, нинди рух биеклеге, тетрәткеч. Сүзләрен кем язган диегез? Милләтнең бер бөек язучысы Гомәр Баширов белән икенче бер бөек шагыйре Хәсән Туфан. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Икенче бүлек. Зөһрә белән Хәйдәрнең магнит язмага язылган шушы җырларын ул беренче тапкыр ялгышмаса, теге гасырның 80нче еллар уртасында ишетте. Бераз соңрак Ташкент татарларының яшьлек ансамбленең бер яшь җырчысы башкаруында тыңлады. Җырчының моңы да,
башкару усталыгы да ул кадәр уш китәрлек булмаса да, Сабирҗанга ошады алар. Яхшы тукыма каян гына киеп алсаң да, яхшы сыйфатын югалтмый бит. Әмма ике атаклы җырчының ир белән хатын икәнлекләрен соңрак кына белде. Я Раббы, 10-20 миллион татардан бер-берсен тап китереп танышкан, табышкан, өйрәнешкән һәм гомерләре буена аерылмыйча бергә, бер сәхнәдә, бер жанрда, бер милләткә, бер ватанга хезмәт иткән бүтән ике шәхес бер гаилә җир йөзендә кайда да булса бар микән дип баш ватты егет ул чакта. Бар микән мондый асылдан асыл парлар башка милләтләрдә. Моның өчен аларның һәр кайсының җирдагы кебек үз шөгыльләрендә, үз бакчаларының и артларындагы шымыртымнары булырга тиеш. Алар шушы ике шәхес бер-берсен очратсын, табышсын, гаилә корсын өчен 10-15 миллионлы татар-мөселман өммәте бу чишелешкә Эйнштейнның нинди чагыштырмалылык теорияләре, нинди геометрик прогрессияләр аша чыгарга тиеш иде икән. Сәләт талантның бу кадәр дә сирәк тәңгәл килешлелеге, ягъни симметриясе, бу кадәр гаиләи парлылыкка, бу кадәр гармоник тәңгәл килүенә ул таң калды. Менә әле бүген дә тыңлый кайчандыр туган авылын газаплаган ачлыктан качып китәргә мәҗбүр булган мөһаҗир оныгы бу ике җырны. Хәтта төшке ашын да онытты. Әйтерсең ул моннан болай да тук, кашыгы чәйдән төшмичә, кып-коры килеш эленеп тора. Күкрәгендә кайнаган ярсудан ул мич арасына керде дә, тирән чүмеч белән шыбырдатып су эчте. Керде дә су эчте. Эчкән саен сусаткан бу моңнардан аның гүя үңәче йолдызланып кибә иде. Җидегән чишмәне тыңлап, яшен корыта да, чит-читләрен пәрәвез челтәре каплап алган тәрәзә янына бара. Моңнардан бушанган арада аларны тазарткаларга, сөрткәләштерергә, юштырырга кирәк булыр. Тәрәзәдәге тапларга ул әле генә игътибар итте. Беренче тапкыр. Кайтканына да бер атна булса да. Пыяла заманның тын алышын сурәтләгән диярсең. Анда ниндидер эзләр, сызыклы шаукымнар, юллар. Я Худа! Тәрәзәнең ультра нурлардан саргайган пыяласы аша чәчәккә бөрелгән бәрәңге бакчасы күренә. Туган нигез бакчасына бәрәңгене теге урам очында яшәп яткан Хикмәтулла абзыйсының кызы чәчә. Рәхмәт төшкере шуның белән булса да нигезне корытмый. Төп нигездә беркем яшәмәгәнгә, көнгә бер мәртәбә булса да сугылып чыккалый. Менә шулай уйларыннан арына алмаган Сабирҗан япа-ялгызы Хәйдәрнең тын сукмагы талларына барып, яшен түгә дә тәрәзәсеннән уң яктагы уңайда шалшайып беткән абзарга күз ташлый. Кайчандыр ат, сыер, кәҗә сарык малы белән мөгрәп бәлдәп торган утарда хәзер мал-туарның, хәтта кош-кортның исе кысы да юк. Ул мал-туардан бушап калган үксез ихата өчен борчылып, авыр тын ала. Аннан җиңелчә уфрап, Зөһрәнең җидегән чишмәсенә килә, тыңлый, яна сагышын сыга да, Хәйдәрнең тын сукмагына кайтып яшьләрен сугара. Ул яшьлегендәге хәрби хезмәттә океан карабында океаннар гизеп, бу кадәр моң дәрьясын кичкәне юк иде. Тыңлаган саен яңа кудрәт, яңа моң, яңа борылыш, төбенә төшеп җитә алмаслык тирән чыңгыллар. Менә ул ата-баба туган йортында кемнәр генә утырып шомартмаган урындыкка утырып, аркасына аллы-гөлле мендәрчек сала да, диварга терәлеп, күзләрен йома. Җидегән чишмәләрдә җиде улак. Шилтер-шилтер ага көмеш су. Көмеш сулар ага, кошлар сайрый. Шул чакларда бигрәк яман су. Чишмәләрдә җиде
һәм аның бар татар дөньясына таныткан җидегән чишмәсе. Каян килә бу кадәр якты, бәгырне суырган сагыш. Ах, татар авылы, умачлы ва тыкмачлы, таллыклы ва халыклы, бердәм ва җирдән булган авылдан киләмәллә бу кадәр тетрәткеч моң. Синдә генә яратыла ала мәллә мондый чишмәләр. Ләкин шунысы аяныч вә сәер. Авыл чишмәләреннән саркылып чыккан моң нишләптер тәү башлап шәһәр сәхнәләреннән яңгырый. Нигә бу җырны халыкка ишеттерү өчен татар баласына? Бу очракта Зөһрәгә мотлак авылдан шәһәргә китәргә кирәк булды икән. Белеп торыгыз, Сабирҗан бу ике җырчы турында газета-журналлардан укып, шактый мәгълүмат туплаган кеше. Менә 1977 елга кайттык ди, ягъни мәсәлән, Пермь. Җыр беренче тапкыр Татарстанда түгел, Пермьдә, Уралда яңгырый. Җыручыга нибары 26 яшь. Районда Сара апа үзе. Кар сулары кебек челтерәп, чишмә сулары кебек көмеш коеп аккан бу тавыш, ах, бу үтә яңгыравык тавыш. Сандугачларны да туктатып тыңлата алыр бу тавыш, ах, бу тавыш. Нигә бу кадәр моңлы бу татар? Бу бәлки син татар, нигә бу кадәр бәхетсез дип сорауга тиңдер. Бу бәлки син татар, нигә бу кадәр талантка байсың, һәм нигә бу кадәр байлык барлыкта ирек хукукка ярлысың дигән сорауга җаваптыр. Бу моңнарны тыңлаганда аның уч төпләре җылына. Гүя ул Урал тарафларыннан Урта Азиягә нан эзләп килгән. Кулларыннан башка бер нинди эш тапмаган татар баласы, башка зимагур татарлар белән Чимган, Чирчик рудникларында башын күзендә томаламыйча, ярым шәрә халәттә атом тузаны йота-йота, уран ташлары тии һәм бушата. Куллар утта, күзләрдә яшь. Гүя шушы тумышыннан көмеш су ак, икенче караганда кояшта күкшел коңгыртка әверләтергән ташлар ыңгырашып платформага төшкән чакта татар, бары тик татар өчен генә билгеле булган аһәңнәр, моңнар чыгаралар. Күпме түлисез дип кызыксынырга әмәл дә юк, теләк тә, кыюлык та җитми, бары тик карын тук булсын да, тавыш-тынсыз гына алга нан килә торсын. Кинәт кенә Сабирҗан башына беренче тапкыр килгән яңа фикердән тетрәнеп китә. Бәлки, татар үзе дә ул бушаткан, изотоп нурларын даими яктыртып торган уран ташыдыр. Ташы безгә ашы, ичке куәте сезгә. Кызган уран ташларыннан кызган күкрәкләрдә ачу кабара, һәм ул үзе моңга әверелеп, йөрәктән өзелеп төшә. Нәрсә? Сабирҗан үзе дә шушы уран ташы түгелме? Ул тыңлаган моңнарда ураннан килгән мәңгелек энергиясе юкмы? Яланбаш, яланүз килеш, кара тирдә йөзеп, ул тиягән ташлар, ул тапкан көч энергия башкаларны изү өчен дә кулланылмадымы? Нәрсә, Сабирҗан үзе дә аз изелдеме? Әгәр моңнар изелүдән яратыла икән, нигә ул чакта шушы җырчылар кебек ул да моңлы түгел? Теге уран тузанында куенып туган аш моңнар кая китеп югалдылар икән? Моңны тирәннән аңлый гынамы? Аның тетрәткеч борылышларыннан үтә алмыйча, бугазына нидер килеп тыгыла, елый, үкси. Әмма җырлый гына алмый. Шулай да күз күрмәгән, колагы ишетмәгән уран ташлары тияп, юл башына чыккан егеткә әнә шул моңнар аңа яшәргә һәм көрәшергә көч-куәт бирде. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Ташкент транспорт инженерлары институтында бер юлы ике факультетны бик яхшыга тамамлап, ике кызыл диплом алды ул. Яшь белгечне Таҗикстанның удар төзелешенә,
Ул чакларда башланып кына килгән Нурек гидроэлектростанциясына эшкә җибәрделәр. Ул анда 30нчы еллар азагында шул ук Пермь якларыннан Урта Азиягә качып китәргә мәҗбүр булган мулланың төпчек кызы Мәрфуга Гөлкәен эзләп тапты. Әмма кайнар мәхәббәт тә аңа теге ул эзләгән моңнарны түгел, рәхмәт төшкере балаларны бүләк итте. Бу азмы? Канышыннан кычкырып җырлыйсы килде. Җырлый алмады. Нурекнең беренче агрегатын сынаганда, ташкын астында калып, кыялар арасыннан бүрәнә кебек дыңгырдап, гөбердәп акты, умырткасыз калды. Ничә операция үткәрде икән ул. Күңеле ничекләр генә нечкәрмәде, әмма моңа һаман да килмәде. Булмаганга килмәде. Кайтмады. Булмаганга кайтмады. Күңеленә утырмады. Булмаганга утырмады. Әмма моңны тирән аңлавы калды. Бер кайда китмәде һәм бетмәде. Көчәя генә барды. Каян килгән соң ул мондый аңлау? Үзбәк җиреннән түгелдер бит. Сары арыклардан түгелдер. Йөрчеләрбез астан өскә, өстән аска кадәр йөрәкләрне актарып, фани тел белән әйткәндә, альттан сопранога якын аһәңнәргә кадәр сикер алсын өчен шул кадәр изелергә тиеш булган мәлләсен безнең милләт. Аны бу кадәр дә изәр өчен кемгә нинди хокук биргән? Җырчы шул чакларда бигрәк ямансу дип өзелгәндә, йөрәгегезнең пәрәпәрәсе кисәктән кисәккә өзелеп төшмәйме? Төшмиме генә түгел, чынын дөресен әйткәндә нәгъ шул төшмәйме? Тын сукмакта тал тирбәлә, кулың талга тиядер, йөрәк әйтә, сагынгандыр, су буена киләдер. Бу Хәйдәр, кулың талга тиядер. Талга гынамы? Йөрәккә түгелме? Моны татар аңлаганча тагында кем аңлый ала? Сабирҗанга билгеле, моң җанның йөрәкнең мәңге изелеп, кинәт кичерүдән саркыла торган чагы. Моң милли холыкның чагылышы гына түгел. Чит-ят якларда күпне күргән кичергән кеше буларак, шунысына инанган. Моң шәхси күрсәткеч булудан бигрәк ул иҗтимагый, социаль күрсәткеч. Моң тарихы башта теләмичә, карыша изелү, аннан кайшланып, изелергә өйрәнүдән изелү тарихы. Кемнәрдер тарафыннан изелгән бер генә милләттә дә татардагы сыман мондый моң юк һәм була да алмый. Гүя ул изелүгә каршы баш күтәрмичә түзгән өчен җәза. Чөнки ул ураннан, аның изотоп мигдарыннан үзелеп төшкән могҗиза. Уты яктысы безгә, кудрәти энергиясе сезгә. Нәрсә ул моңсызлык? Моңсызлык еш кына эч пошыргыч дәрәҗәдәге тотрыклы бер төрлелектә, консерва калай эчендә бикләнеп, шикләнеп, канәгать яшәү нәтиҗәсе. Моңсызлык башкалар язмышына битарафлык, теләктәшсезлек билгесе. Җир йөзендә иң моңлы милләтләр инглизләр тарафыннан изелгән һиндиләр, галлар тарафыннан изелгән итальяннар, чужучҗеннәр, монголлар тарафыннан изелгән кытайлар, кытайлар тарафыннан изелгән ниппуннар, уйгырлар, урыслар тарафыннан изелгән болгар татарлар. Барды гайрәтле пентатоника тупас көч, тәре яулары астында изелүдән шилтерәп килеп чыккан чишмә. Әгәр урыс өстеннән татар-монгол изү чынлап та булган булса, урыс бу кадәр моңсыз булмаган. Басып алу чире белән чирләмәгән. Мәскәү сазлыкларыннан Тын океанга кадәр кеше хакына яшәмәгән. Һәм аларның җир ишарәтләрен сөйклебез Илһам Шакиров калай дип атамаган булыр иде. Бу җырларны тыңлаганда, Сабирҗанга җир һәм тереклек яңадан тетрәнгәндәй һәм яңадан яратылгандай була. Ул тагын да күзләрен йома. Караңгы тынлык,
шымырт кара заттагы эфир. Әйе, әлегә анда бер нәрсә дә юк. Вакыт та, ара да, җир дә, күк тә, атабыз Адәм галәйһиссәлам да, анабыз Һава галәйһиссәламия дә юк. Кинәт колак пәрдәләрен шаңкытып, нидер гөрселди, һәм кап-караңгы дәрьяда моңланып, ниндидер ак нокта барлыкка килә. Бу ай, ай, ай. Артта Аллаһ, алда моң, бар дөнья тын, шылт та итми. Ноктаның сулыйсы килә, суларга һавасы юк. Ноктаның эчәсе килә, эчәргә суы юк. Ноктаның ашыйсы килә, ашарга ашы юк, ләкин ул тук. Аллаһтан тук. Бер селтәнеш миллион, бер сулыш миллион ел. Миллионы мизгел, мизгеле миллион. Кинәт шушы ак ноктадан тагын да гөрселдәп, шартлап, ниндидер ябып тотылган, кысылган көчләр иреккә чыга. Һәм галәмдә гүләп вә үкереп, илаһи көч, потенция актарыла. Плюс белән минус, изгелек белән явызлык, савап белән гөнаһ, ак белән кара яратыла. Һәм бар дөнья тын, шылт та итми. Таушыланмагыз. Уран моңыннан татар моңы хасил була. Ай, гармун, гармун, яшелек юлдашым, син йөрәгемдә сөеп уяттың. Моңланса минем кайгылы башым, жырларың белән мине юаттың. Моңланса минем кайгылы башым, жырларың белән мине юаттың. Айлы бу кичтә яңгыр юрам, җыр тәрәзәмә килеп кагыла. Мин тын бүлмәдә ишетеп торам, гармун урамга мине чакыра. Unutmadım min әле ул җырны, тагын күңелдә узып алды гомер. Алып кил миңа сөйгән ярымны, яшьлек юлдашым, гармун, әй гармун. Алып кил миңа сөйгән ярымны, яшьлек юлдашым, гармун, әй гармун. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Айдан азат булган көчләрдән ике төс. Ак вә кара, ике сыйфат. Изгелек белән явызлык аерымланганчы тагын бер мизгел. Миллион ел үтә.
Ой исә кызлар кашы кебек сөрмәле, нәзек сызмага, кавын телеме кебек ярым айга охшап калган. Яралып килгән дөнья шушы ярым айга карап тулыша, һәм шушы ярым айга карап кими. Кинәт караңгы затлы эфирны туфан океаннар баса. Айкылычлар булып айкалган яшеннәрдә тирбәлеп, дулкын белән дулкын, плюс белән минус, изгелек белән явызлык, ак белән кара никахка керә. Һәм изгелектә явызлык, явызлыкта изгелек, акта кара, карада ак яралу, шайтан куркынычын кисәтеп, эфирда тормыш һавасы, дәрьяларда яшәүнең яшел төге хлорофилл барлыкка килә. Ул да шушы Менделей бабай системасына кереп утырган үзебезнең татар ураныннан икән. Хлорофилл белән һава тагын да никахка кереп, туфрак, утраулар, коры җирләр хасил итә. Ярым ай исән. Ул яңадан тулыша гына. Кап-кары дәрьядагы айның ак ноктасы зурайганнан зурая барып, бөтен аралыкны тулайым басып ала, һәм кинәт хасил булган илаһи шартлаудан шомырт агачы сыман чәчкә атып, бер тажыннан чиксез зур күк гөмбәзе. Күк гөмбәзендә кояш, шомыртның миллион ак чәчкәләренең таҗларыннан миллион йолдызлар, миллион атылачак яңар ташлар, океаннардагы яшел төк хлорофиллдан җир йөзе. Җир йөзендә уңдырышлы, шомырт кара тупрак, тупракта миллион төр үсемлекләр, миллион төр бөҗәкләр, миллион төр җанварлар, миллион төр җиләк җимеш бар ителә. Бар дөнья тын, шылт та итми. Һәм аларга ярдәмгә падишаһ буларак акыл ясе Адам галәйһиссәлам күренә. Һәр кайсын үзенә хас зиһен белән хидаятләп, җирдә вә күктә нәсел орлыгын саклаучы бөек мәхәббәт хасияте барлыкка килә. Барысы да моңнан, барысы да ураннан. Урамыңны ташламаган кебек, моң иясе булган ураныңны ташлама. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Артта Аллаһ, алда моң. Тагын да миллион ел үтә. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Көннәрдән бер көн яңа эраның һиҗри буенча 1327, милади буенча 1949 елның 16 июнендә Евразия киңлекләрендә сибелгән татар өммәтенең Олы Иделнең Хәзәр диңгезенә аккан уң канатында 10,000 татар авылының гүзәл Шүмбәли дигәнендә хак мөселман әтисе Габбас белән хак мөслимә Рәшидә бигечләр гаиләсендә беренче булып ир бала дөньяга килә. Аңа Хәйдәр, гарәпчәдән Арыслан дигән исем кушалар. Ул чынлап та татар моңының арысланы булып үсәр дип кем уйлаган? Татар моңының Шүмбәлидән берничә чакрымда гына яткан Актүк авылында туып үскән икенче бер бөек башламчысы Рәшид Ваһаповның Сарман тарафларындагы яңа бүләктә туып үскән икенче бөек дәвамчысы Илһам Шакировның яңа, моңарчы күрелмәгән дәвамчысы булыр дип кем уйлаган? Безнең күкрәкләрдә бездән артып алынган уран гүлди. Күзләрен ачмыйча гына Сабирҗан бераз гомер тын ята. Аннан аңына килеп елмая. Ул шат. Аллаһ бер татарга бу җирдә ураннан яратылган бу кадәр җир даһиларын бүләк итсен дә елмайма ди тагын. Менә гаеш. Илһам дәвамчысы булу өчен әлегә юл ерак.
хәтта илһам давамчысы булуга ирешкәч тә, хурлаучы, татарга хас көнчел яман авызлар табылыр. Кем? Һәм менә кара көнчеләргә татарда дефицит юк. Алар кирәгеннән артып киткән. Әгәр мөмкинлек булса, аларны чит илләргә экспортка да чыгарып булыр иде. Алар Хәйдәр, бигрәк тә аның атасы турында юнсез фикерләр таратырлар. Имеш, Әббәс холыксыз булган. Имеш, эчкече булган. Имеш, Хәйдәр балта белән пычак арасында гына үскән. Тамбов якларының икенче бер сүз даһие Хади Такташ күз алдына килә. Заманча мәктәбе дә булмаган Мишәр сыркыдысында шушы көнҗәлә башлы егеткәй барлык 10-20 миллионлык татар халкына үрнәк татар тел мәктәбен шигъриятен тудырсын әле. Менә кайда ул безнең йөзләрчә изотоплы уран. Менә кайда ул Тянь-Шань сыртларыннан сикереп төшеп, Шимган тауларында нурланып яткан куәт. Әмма онытмыйк. Әлегә бер милләтнең ике канатында бераз алдарак әйтә биреп куелган теге ике ай яратылагына. Әйе, күпмедер гомер үткәч, яңа дәвернең һиҗри буенча 1329, милади буенча 1951 елның 25 апрелендә шул ук Евразия киңлекләре буйлап аккан Олы Иделнең сул канатында яткан Салих Тукай авылында хак мусульман Габделкыддус, хак мөслимә Миңлегөл сәхабиләр гаиләсендә 5нче бала булып, бер кызчык дөньяга килә. Аңа Зөһрә, гарәпчәдән якты, ачык йөзле кыз дигән исем бирәләр. Зөһрә әнисе ягыннан бабасы Зиннатулла кардәш бер төркем авылдашлары белән колхозлашудан качып, Казан артындагы Урта Пышалым авылыннан Сарман якларындагы Салих авылына килеп, анда урман төпләп йорт сала. Нибары 14 йортлы Салих авылының икенче, җәннәтне хәтерләткән ышында барлыкка килгән яңа утарларга бийек шагыйрь якташлары Тукай исеме бирәләр. Һәм авыл шушы ике бийек исемгә сөйкәлеп, Салих Тукай дип йөртелә башлый. Гадәттә, кечкенә елгаларның шавы зур булган кебек, авыл кечкенә булган сайын әдәплелек тәрбиясе зуррак була. Бигешләр белән сәхабиләр гаиләсенең икесендә дә бер-берсен белмәсә күрмәсәләр дә, алдан сөйләшеп куйган кебек охшашлык күп була. Ике яктан да нәселләр атаклы балта осталары. Ике нәселдә дә мусульман мөнәсәбәтләре, Коръән Кәрим кануннары хакимлек итә. Коръән яктысы Зөһрәгә бабалары Зиннатулла, Гыйззатулладан, атасы Габделкыддустан килгән булса, Хәйдәргә ул бабалары Хәсән һәм Газиз кардәшләрдән килә. Сабый чактан ук Камил Мисыр мәкаме белән дугалар укыган оныгына карап, бабасы Хәсән: "Кунакка барганда минем Хәйдәр оныгымнан авызын сорап торыгыз" дип әйтә торган була. Гаиләләрдә шундый тәртип яшәгән: ир баш, хатын муен. Ләкин муен сынмаган, сыгылган, бөгелгән генә. Канлы бәрелешләрдә икесе дә кат-кат яраланып, икесе дә намазларын ватан сугышы яланнарында да ташламаган Габделкыддус белән Габбас балаларына да, хатынына да хөрмәт, сөю сәгадәт аша килеп, аларны һәр төрле куркыныштан яклый, матди яктан тәэмин итә. Миңлегөл белән Рәшидә исә балаларын һәм ирләрен сирәк тугрылык белән карый, тәрбияли. Алар дүртесе дә ике ипле һәм камил пар. Барысы да тал тамыры кебек инеш ярларыннан күтәрелгән авыл балалары. Алар икесе дә саф Тукай телендә гармоник белем бирә алган татар авылының иң бөек мирасы булып тәрбияләнәләр. Бу авылларда тупрак та моңнан әвәләнә. Алар икесе дә шушы моң эчендә үзләнеп үсә. Сабирҗан моңгайына бәреп чыккан гәрлек тирләрен сөртеп ала. Ул тир уран бушаткандагы тир сыман кайнар салкын. Әгәр ул авылда яшәп, татарча укыган булса, бәлки,
моңы да кире кайткан, үзе дә җырлый башлаганда булыр иде. Җырның башы туган тел бит. Эх, нигә таралган аларның ата-бабалары авылларыннан болай читләргә чыгып. Аларны сосы баракларга күкрәкләрендә күкрәгән яманташ, янарташлар чакырганмы? Ник алар үз урамнарында үз урыннарын һәм үз ураннарын тапмаган? Гадел Куддус, гаделлек сөйгәне өчен аны халыкта шулай дип атыйлар. Сыздырып, тальянда уйный. Моңлылардан моңлы әнисе Рәшидә күкрәк төбе белән моңлана. Тик бер кайчанда кычкырып җырламый. Мөнәҗәт кенә әйтә. Ул да милләт җанындагы ураннан килә. Моңны Аллаһ шул рәвешле биргән. Зөһрәнең үз әнисендәге кебек моңлы тавышны башка бер кемдә дә очратканы булмас. Ул тавыкларын да мөнәҗәт әйтеп чакырыр. Тавыклары да мөнәҗәт ишетми торып җимнәрен чүпләмәс. Коръән укыган әнисенең мәкаменә бар халык таң кала. Әтисеннән күреп, гармунчы булырга теләгән Зөһрәгә әтисе кырт кисә. Гармун кыз бала эше түгел. Җырлар булсаң, җырла. Моң ва моңлану пәйгамбәрләрдән калган ихтияҗ. Сабирҗан бу җанга якын ике җырчының тәрҗемәи хәлләрен өйрәнүгә бик күп игътибарын бирде. Тора-бара алардагы моң ташкыныннан куәтен билгеләү аның үз тормышының да мәгънәсенә әверелде. Ул алар турында кайда нәрсә белгән, нәрсә ишеткән, барысын да хәтере шүрлегенә сала җыя барды. Әле генә газетадан укып белде. Хәйдәрнең нәселе исә шушы чүмбәли күршесе ак түктән чыккан легендар җырчы Рәшид Ваһаповка барып тоташа икән. Әйтәсең бармы? Нәселләр ике яктан да моң ияләре. Әтисенең әтисе Азиз, Газиз кардәш. Әнисе һәм бигрәк тә сирәк тенор аһәңле әтисе юлга чыкканда, авылдан чыгу белән җырларга яраткан. Икесенең дә үй артындагы шомыртлары үсә. Алардан һәр яз сайын миллион йолдызлар чәчкә атып, күккә вә җиргә атылалар. Икесенең дә телләрендә туган тел, җаннарында талант исә бер кемгә сиздермичә берләнеп кенә килә. Калепләрендә иман. Икесенең дә үй почмакларындагы шүрлекләрдә иске Коръән. Чын адәм булу өчен тагын ни кирәк? Зур сәнгать юлына чыгып, намазга баскан Хәйдәр әнә көндәлегенә теркәп куйган бит. Минлек Аллаһка буйсынмау теләге ул. Бу дөньяда бар нәрсәдә Аллаһ Тәгаләдән һәм аларны мәхәббәт белән яратып, кабул итә белергә кирәк. Күңелең белән һәр вакыт Аллаһка омтылырга кирәк. Әлегә кайдадыр еракта Салих Тукайның табигый җәннәтләрендә кәҗә бәтиләрен күтәреп, көтүдән алып кайтып килгән Зөһрә сеңелкәш соңыннан бу язмаларга өстәп куяр. Аллаһ Тәгаләгә инану Хәйдәр белән безнең икебезне рәттән куяр. Безнең калбыбыз бер иде. Бәхетле җан үлгәндә дә әрәм булмый. Адәм баласы үлгәнче үзен Аллаһы белән очрашуга әзерли. Яшәешнең максаты мәңгелектә, бакыйда шушы очрашуга әзерләнү. Дөрес яшәгән кеше вөҗдан газабы кичерми. Иманлы җанның әрәм булуы мөмкинме? Әлегә алар урамнары уранлы, ураннары урамлы булган сабыйлар авылның катыклы сөтле, читәнле киртәле, умачлы-тыкмачлы хәятенә сыгынып үсәләр. Тыштан караганда алардан да гамсез, вакытлары бихисап кеше юк. Уйна да көл. Эчтән караганда алардан да мәшәкатьле кеше юк. Хәйдәр сабый чагыннан бодай бөртеге кебек тулы, гәүдәсе төз, беләк балтырлары тимер кебек нык. Ул чынлап та Хәйдәр арслан димәк. Көрәшә башласа, үзе кебек малайларны унлабын бер өемгә өеп куя.
Ул үзенең яшәүнең мәгънәсен барысыннан да авыррак күтәрүдә күрә. Сикерсә, барысыннан да ераккарак сикерә. Йөгерсә, барысыннан да тизрәк йөгерә. Күтәрсә, барысыннан да авыррак күтәрә. Ике потлыгыр. Бүген 20, иртәгә 30, аның иртәгесенә 40 тапкыр. Штанга. Ул җирнең 2 ярым шары кебек авыр. Бүген 2 якта 50-шәр, иртәгә 60-шар, аннан 70-шәр килограмм. Ул Хәйдәр. Ул Арыслан. 8 яшьтә ул инде атасы белән урман кисә. Билен буып, таш кыйма сала, озын наструк белән бүрәнә ышкылый. 10 яшьтә 8-ле чалгы белән Пакустан чак күренеп, пешән чаба. Буе мөгезенә җитәр-җитмәстән сыер асрый. Уңга селтәнә. Мин бәхетле итәм сине, халкым. Сулга селтәнә. Мин бәхетле итәм сине, ватаным. Ләкин ул әле үзенең кем буласын да белми. Бары тик томанлы рәвештә сиземли генә ала. Яхшы кеше булачагын белә, монысы хак. Бу киләчәктә яхшы булачак кеше ватанының аның белән больниц коридорында нишләячәген күз алдына да китерә алмый. 14 яшендә комбайн штурвалына күтәрелә, иген ура. Шүмбәли кырларында җир сөрә, тырмый, иген чәчә, ура-ура. Штурвалдан төшкәч, ул салкын чишмә суларын чиләге белән күтәреп эчеп, тамагын чарлый һәм калган суын чиләге ние белән бөдрә чәчләренә, кояшта янган тәненә томыра. Эй тормыш, нигә бу кадәр мауктыргыч матур син? Авыл читендәге ул балык кебек йөзгән тирән күлләр, ул кошлар белән кайнашып сайраган юан тирәкләр, ул татлы нектар, сәлсәбил җитештергән чәчкәле акланнар, салкын төннәрдә, кышларда аны җылыткан урманнар. Исәнмесез, мәңгелеккә исәнмесез. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Егет әсәрләнүеннән исенә килә. Комбайннан иген ташырга кеше җитми. Үзүк урган игеннәр тутырылган 70 килолык Кытай капчыкларын кылачында уйната, атлы арбага тияп, авылның ындыр табагына үзүк ташый башлый. Аңарда уран көче, урман көче бар. Файдаланыгыз, кулланыгыз, тик исраф итмәгез, урламагыз гына. Юлда аны сызгыра, әрләннәр каршылап узатып кала. Сызгыру да моң. Исәнмесез, моңлы әрлән туганнар. Кышкылыкка нан азык хәстәрләп калыгыз. Аның 1 минутта буш вакыты юк икән бит. Әйе, ихатасында 2 пытлы герләре көтеп кенә ята. И артында шомыртым бар. Шул биек шомырт астында гына турник. Бүген 20 күтәрелсәң, иртәгә 30 тапкыр күтәрелергә. Бүген син анда 10 тапкыр кояш булып әйләнсәң, иртәгә 20 тапкыр әйләнергә бурычлысың. Их, үзем кайын булсам, көн сайын, күзгә шалынган сайын, көннән көн күбрәк, ешрак, авыррак. Сандугачым икәнсең, җитәр көзләр китәрсең.
Менә ул штанга һәм гер күтәрү буенча Түбән Новгород өлкәсе чемпионы исемендә яулады. Чаңгыда беренче, йөзүдә беренче. Әнә ул, таза буйлы, төз гәүдәле, төскә биткә сирәк, Гали Батыр кебек киң яурынлы, гладиатор кебек такта күкрәкле, алга чыгып торган якле борынлы мондый егет асылы татарда гына түгел, башка мәмләкәтләрдә дә бар микән? Җаның теләмәгәннәргә булсаң, ни хәл итәрсең? Тукта, кем җырлый моны? Әле үзенең никадәр зур тарихи шәхес буласын, татар сәнгатендә нинди урын тотачагын уйлап та карамаган үсмер, көчле булуның фәннилектән ерак торган максатына тугры калып, күз-колак, контрольдән читтә, үзен авырдан да авыр сынаулар белән изә, җафалый, газаплый, күтәрә төшерә, шәбәкли һәм таптый, шулай итеп, киләчәк язмышында фаҗигале роль уйнаячак һәм соңгы чиктә үзен бик иртә алып китәчәк артериаль басым, гипертоник криз дигән хастасын хәзерләгәнен белми дә. Сабирҗан күз алдына китерә. Егет күкрәгендә типкән уран дәһшәтен куярга урын эзли. Бер караганда, бу дәһшәт һәр кемдә булырга тиеш кебек. Зөһрә ничек? Үтә дә җиңел сөякле, бик тә тәвәккәл, җир шарын йөгереп үтәргә әзер булган Зөһрә, шулай ук бишмәтен киеп, калын чәч тылымнарын аркан кебек итеп тышка чыгарып салып, билен буган да әтисе белән пешән, утын әзерләп, урманнан кайтып керми. 5 кыз буладан соң өлкән кызлары 21гә чыкканда, бәлки, монысы малай булыр дип көттерә табылган балалары да кыз булып чыкты бит. Ләкин малайларга биргесез ул Зөһрә. Таудан чаңгы шуганда аны тотып тыеп булмый. Физик эшкә дигәндә кулында ычкын уйната. Шуңа күрә Кыддус кардәш кызын үзеннән калдырмыйча урманга йөртә. Нәкъ Такташның урман кызы булды инде ул. Теге башыннан шытырдатып тотып, аркылып пышкыны да җәһәт кенә тарта. Әтисенең яраткан агачы имән булды. Зөһрәсен дә имәнгә охшатып, нык итеп тәрбияләде. Әле менә күптән түгел икәүләп сарай салдылар менәтрәк. Иңнәренә киянтәсен салып, авыл читендәге челтер шишмәләр су юлыннан кайтып керми. Ай югары, айга менәсем килә. Бар, менеп кара, тиз генә мендең ди. Киянтәле Зөһрә кыз кебек, үзе дә айга очып китәр кебек тоела. Куркыныч та, мактыргыч та. Анда баргач, кире кайтып буладыр бит инде ул. Айга менеп, түбән карап, сезне күрәсем килә. Тукта, кемне? Кемне күрергә? Кемне бик күрәсем килә? Улакларга шабырдатып су куеп, малларны ишергәндә дә, җиләк-җимеш, яшелчәләрне сугарганда да, хәтта самавырга су салганда да айга карый ул. Ай үзенеке. Аны ай барбер үзенә алачак, һәм ул аннан кемнедер күрәчәк. Бу кемдер аны бирегә китереп тә куячак. Эх, ул кышкы кичләрдә кич утырулар. Күрше апалар керә, кайсы йон ката, йон эрли, кайсы бәйләм, кайсы шелтәр бәйли, чигү-чигә. Зөһрә дә шелтәр бәйләргә ифратта ярата. Аппак җепләрдән мендәр кабына дип бәйли улаларны. Тышта кыш бабай да тәрәзә пыялаларына шелтәр бәйләп сүрәт төшерә. Әтисе гармунда Хафизалам иркәмне уйный, Зөһрәне җырлаталар. Апалар да, әнисе дә аңа күрсәтмичә генә елыйлар. Зөһрә, үскәч кем буласың? Шәфкать туташы. Нигә? Әти-әниемне, апаларымны ширләрдән саклыйм. Җырчы булмыйсыңмыни? Юк. Нишләп? Сине бит бар тирә-як хәзердән үк җырчы дип белә. Белсәни. 3нче сыйныфка кадәр генә укыды ул Салих Тукайда. Аннан 8нче сыйныфка кадәр 8 чакрымдагы иске дөрешкә йөреп укыды. Көн сайын
чаңгыда, велосипедтә, кара бураннарда үзенә тап булган кара бүреләрнең күзләренең туң боз кебек зәңгәр икәнлеген үзе күреп инанды ул. 9-10 сыйныфларны исә кайчандыр бөек җырчы Илһам абыйсы Шакиров укыган Тирәнче Тамак мәктәбендә тәмамлады. Шүмбәлигә бер тапкыр Казаннан артистлар килде. Атаклы җырчылар Зөһрә Хисмәтуллина, Идеал Ишбуләков, музыкант Марс Макаров. Җанында кайнаган кичерешләрдән шиксез дулкынланган Хәйдәр иң алдагы рәтнең уң канатында утыра. Былтыргы концертта да шушында утырган иде, күзләреннән моңсулык агылган бу егет. Нәрсә тели ул? Менә бу юлы концерт бетүгә, үзендә батырлык табып, сәхнә артына үтте һәм җырчыларга үз башкаруында Карурманны тыңлауларын үтенде. Марс Макаров янына килеп, баянында тональлекнең башлам басмагында күрсәтеп бирде. Менә шушыннан абый. Җыр башлану белән аңлашылды. Аларның алдында сирәк сәләткә, инде хәзердән үк сәхнә культурасына ябылган әзердән-әзер лирик-драматик тенор басып тора. Әмма ул татарның Паваротти булачак дип беркем уйламый. Итальянча күкрәк диафрагмасы ифрат та киң, тын басымы ифрат та көчле. Опера җыры буенча белем алган сыман осталык белән җырлап җибәргән егетнең аһәңе иске клубның түшәмен җимердәй булып, диварларын калтыратты. Синенем укымыйчы да җырчы булгансың инде. Әмма консерваториягә кереп, музыкаль белем дә алсаң, тагын да әйбәтрәк булыр иде, диде консерватория профессоры Зөләйха Хисмәтуллина. Мондый халыкчан тавыш белән консерваториядә әллә нәрсә майтара алмассың, диде Идеал Ишбулатов. Сезгә турыдан филармониягә барырга кирәк, анда белем сорамыйлар. Аннан син бераз борынга җибәреп тә җырлыйсың икән, энекәш. Әйтсә әйтә инде ул кайвакыт безнең юл башында очраган идеалларыбыз. Германиядә танкист булып хезмәт иткән егетне, көчле күкрәк тавышын танкодромда ишетеп танып, хәрби җыр һәм бию ансамбленә солист итеп алалар. Һәм ул солдат армиядан кайткач, медицина училищесы тамамлап, шәфкать туташы булып эшли башлаган Зөһрәсе белән Казанның Кап үзәгендәге консерваториядә атаклы татар композиторы Нәҗип Җиһанов канаты астында очрашып таныша. Дөрес, профессорлар Зөһрәне тыңлагач та, консерваториягә керергә киңәш итмибез, сездә халыкчан тавыш дип кире борып җибәрергә дә күп сорамыйлар. Булачак йолдызларның икесен дә, әле алар бер-берсен белмиләр дә югыйсә, консерватория ректоры Нәҗип Җиһанов үзенә чакыртып ала. Дөрес, Хәйдәр аңа уку юлы башланганнан соң 3 айга диярлек соңга калып эләгә. Сездә лирик-драматик тенор ди ул Хәйдәргә. Сез татар операсы җырчысы. Сез шундый ук җигәрлек белән татар халык җырларында башкара алачаксыз. Әмма укырга кирәк. Зөһрәгә исә бездә әлегә милли җырчылар бүлеге оештырылмаган. Сезне опера вокалы бүлегенә эксперименталь үрнәк рәвешендә кабул итәбез. Эх, ул чактагы куанулар, алар студентлар. Бер-берсен белмәгән, күрмәгән ике талантны Аллаһ Тәгалә үзе кавыштыра дип әйтергә мөмкин. Тик бу очракта эксперименталь рәвештә түгел, чын барлыкта. Хәйдәрнең куен иркәсенә охшап тәбәнәк күренгән Зөһрәсенә әйткән беренче сүзе: «Кара, син нинди бәләкәй икәнсең». Зөһрәсенең Хәйдәренә беренче әйткән сүзе: «Кара, син нинди биек ателлы икәнсең». Әйе, Хәйдәр алыптай таза гәүдәле, кеше алдында бөгелеп сыгылып комплиментлар сибеп бармый. Үзенең тарихи миссиясын яшьтән үк белә. Кирәк чакта бу хакта шаярып кабатларга ярата. Минем үзегезгә кайчан килгәнемне язып куегыз. Кирәк булу ихтибал. Менә шундый горур мишәр. Үзе бик тә ярдәмчел, әмма кешедән ярдәм сорау аның өчен түбәнлек.
Айдар Хәлим. Моң кайтты. Ике арадагы дуслык тора-бара тирән мәхәббәткә әйләнә. Хәйдәрнең күзләрендә мөлдерәп торган ниндидер сихри сагыш үзенә тарта аны. Каян бу кадәр сагыш? Каян килә ул? Аннан ягымлылык, сихри елмаю, сирәк, халыкчан милли акыл. Нәрсә? Супер талантлар шундый буламы әллә? Аңардагы сиземләү, пәйгамбәри тоем. Айрым яшәсәләр дә, консерватория гомум турагының газ плитәсендә аш пешә. Уртак аш, уртак чәй кайный. Озак та үтми, алар иске дөреш авыл советында язылышалар. Йөрәкләр куаныштан бер булып тибә. Тау кырлачларында алтын кылганнар тирбәлә. Тулган ай исә Зөһрәнең чиләгенә утырып кыйдан чыга. Сәхнә. Ах, сихри сәхнә. Сәхнә алдында нәрсә? Сине шәбәкәйләп каршылаган тамашачымы? Әллә көнчеләр упкынымы? Бар, бел, чамала. Милләт үзе биргән сәхнә. Сәхнәгә чыгу, әйе, упкын каршына чыгып басу. Сәхнә ул гел упкын алдында әйләнеп тора. Бер алдын, бер артын күрсәтә. Шунысы куркыныч, ләззәт тә, газап та. Зөһрәнең сөю белән илһамланып, милләткә бүләк иткән беренче инҗеләре туган тел, әллүки, сәгать чылбыры, курыкмагыз кышлары, Хәйдәрнең кыр казы, төннәр буе йоклый алмый ятам, гүзәлем, яңа кара урман, озата бармалары. Милләттә булмаган хәл. Аңа бер юлы, бер гаилә булып, ике биек җырчы килде. Гарәпчәдән күчергәндә Баһадир Арыслан ир егет Хәйдәр һәм ачык йөзле кыз бала Зөһрә. Ах, шул ук тулган ай Зөһрәнең чиләгенә утырып кыйга чума. Берәүгә дә әйтмәгән борчуларын шише аңа сөйгән яры. Үзенә тиеш булмаган үлчәүдә чиксез авыр йөкләр күтәргән Баһадир егетнең яшьлегендә кан тамырларына көч килгән. Шуның нәтиҗәсендә кинәт кенә кан басымы күтәрелә дә куя икән. Сабирҗан аңлый. Хәйдәрнең дә үз чирчиклары, үз чимган рудниклары булып, ул да башкалар өчен уран бушаткан. Шул ураннан бу моң. Мондый үзлектергеч хезмәт, медицина теле белән әйткәндә, артерияләрдәге кискен тромбоз халәтен якынайткан. 25 яшьлек Хәйдәрнең күкрәк кенәгәсенә язып куйган юллары Сабирҗанны тетрәтеп сискәндерде. Җанның чистарынуы газап, михнәт, ахыр чиктә үлем аша килә. Мин озак яшәмәм ахры. Көпә-көндез күк күкри. Ләйлә Мәҗнүн, Таһир Зөһрә, Ромео Джульетта, Хәлил Галиябанулар мәхәббәтенә тиң мәхәббәт һәм күпкә, бик күпкә алдан үкенечле, йөрәк тиенен өзә торган сискәнү. Я Хода, алар бит әле сөешеп тә туймадылар. Кайсы молекула, ниткән янарташ, нинди атомнан атылып чыккан, гомумән алганда, каян килгән бу сизенү? Әле аларга кеше өстеннән кайтып кермәгән, үзләренең бердән-бер уллары айратны тәрбияләрлек үз пычмаклары да булмаган яшь гаиләгә, ике талантка дөньяга чыгарга, үсәргә, милләтне һәм үзләрен чын-чыннан үлемсез итәргә кирәк. Ә бала елый. Ул яратып елый. Үзләренә күк сорап, җир сорап, ил сорап, җыр сорап, нан сорап елый. Җир йөзендә һәр кемнең үз урамы, үз ураны, молекуласындагы үз атомы бар. Моның горурлыгыннан башка бер нинди дә гарлеге юк. Бәхет белән кайгы хәсрәт аралаш. Мондый моң чиге булмаган халыкчанлыкның энергия чыганагы.
Аның матди молекуласында нейтронны протоннан, изотопны изотоптан айырып, дөньяны яктыртырга һәм яндырырга, көл итәргә мөмкин. Ул яктырта һәм сүндерә ала. Шулай итеп, уран моңыннан уран моңы яратыла. Бу энергия пәйгамбәребездән шулай килгән. Шулай булачак, Хәйдәрем. Синең исәнлегеңне генә бирсен. Дәрес вакытында да, репетиция вакытында да, сәхнәдә җырлаган вакытында да, дарулы шприц тоткан кулы белән Хәйдәренә ярдәмгә килергә әзер Зөһрәсе ниндидер яңа, мәңгелек чаралар эзләп, авылына, үзен сыендырган урманнарына кайта. Көннәр буе Хәйдәрен яшәтәчәк тере тамыр, гомер тамыры, яшәү тамыры, валериан тамыры эзли. Зөһрәнең тормыш тамыры эзләгән бармакларында әлегә йөзек балдыклар юк. Алар йөзекләрне бармакларына халыкка зур җырчы булып танылганнан соң гына кигерешәчәк. Тагын да кайсы кавым балаларында бар мондый сабыр, итәгатьлелек. Җидегән чишмәләргә йөзек салдым, йөзек салдым. Җидегән йолдыз күреп калсын дип. Җанкай җанаш алсын да куансын, вәгъдәләрем булып калсын дип. Бу Зөһрә. Күңел тирәгебездәге сандугач, яртындагы шомыртыбызның былбылы. Ах, бу моң, кирепләр батасын. Сабирҗанга менә шушы җырны тыңлау өчен генә дә ватанына иртәрәк кайтасы булган. Үзе бушаткан уранның мәртәбәсен үзенә даулыйсы, табасы булган. Нәрсә? Санаулы инсаннар, санаулы өммәтләр генә кем әйтмешли, син, мин һәм Мөхәммәд Әминнәр генә хуҗа булырга тиешме мондый буранлы уранга? Югыйсә җиргә бит һәркем үз урамы һәм үз ураны белән туа. Сабирҗан аптырый. 20 ел ничек итеп бу җирне күрми, бу җырларны тыңламый яшәгән ул. Нигә ул чакта аның туган авылы урамына чыгасы, аяктагы кешеләренә күрнәсе килми? Дөньяны, тормышны чиксез ярату һәм шул ук вакытта шул ук чын барлыкка күренергә теләмәү. Буларның сәбәбе нәрсәдә? Булар икесе ничек тоташа? Тукта. Бу нинди көч җирнең нинди кан тамырларыннан шишмә булып саркып чыга да, йөрәкләрнең кайсы кан тамырларыннан мондый моң булып ургыла. Менә шушы үрләрдә, басынкы битләүләрдә, битләү кул кушырымнарында татар мандалинасы кебек тын гына чиртеп яткан татар шишмәсе, җидегән чишмә, татарның кимендә 1000 еллык тарихы, ягъни уран үзәге түгелме? Әнә, җидегән чишмә өстеннән кызларның кыйгач кашы кебек нечкә сызык ай күтәрелә. Бу кадәр моңны бар итү өчен ничә буын Сабирҗаннар рудникларда агулы уран бушаткан, комлыклардан сары арыклар сузган, ыжгыр салкыннарда лашман тарткан, бозлы яңгырларда сабан сөргән икән. Теләсә нинди, юк бар, чүп кавым тудыра аламы? Семәрли аламы бу моңны? Юк, 1000 тапкыр юк. Бабаларыңны зурлыйсың киләме? Җидегән чишмәгә бар. Балаларыңны зурлыйсың киләме? Җидегән чишмәгә бар. Татар ул үзе җидегән чишмә. Татарның яңа тарихы Казан алынган көннәрдә туган һәм үлемсез Рәшит Ваһап, Мәгафур Хисматулла, Илһам Шакир тарафыннан башкарылган Озын ки, Җанкай җанаш, Рамай, Хафизәләм Иркәм, Кара урман җырлауларыннан соң бар булган җидегән чишмәдән башлана иде. Сабирҗан кем әйтмешли, үзбәк татары, Нугай сизенә. Гомәр абзый Бәширгә бу җырның сүзләрен, Сарапа Садыйковага киен, җырчы Зөһрә сулу Сәхәбиевага аның күкрәк моңын Аллаһы Тәгалә үзе иңдергән. Бу күкләр бүләге. Мондый халыкның уранлы урамнан кинәт кенә югалуы мөмкинме?
Дулкынлануыннан нишләргә белмичә, Сабирҗан яңадан кешесез тереклек таплары белән сурәтләнгән тәрәзә каршына килде. Пыяла бу юлы тазарак, чистарак күренде. Бәрәш, әнә тегендәрәк нәрсә ул? Тәрәзә аша аңа сәрби куакларыннан бәрәңге бакчасына сузылган аралыкта сирәеп, тере кые сиртмәсе карап утыра иде. Аларның кыйлары бар иде микәнни? Авылына кайтып китеп кенә йөргән эмигрант моны хәтерләми дә. Аякларының авыртынуын сизмәгәндәй, ул болдырга сикерде. Болдырдан яшел бәпкә үләне аша кыймасы аугалаган бакча каршындагы кые сиртмәсенә таба атылды. Әйе, кыеның сиртмәле баганасы бар, һәм алар исән икән. Сиртмәнең чиләксез бавы, дөресрәге, бау урынына кулланылган дилбәгә, ул да исән. Әмма өзелгән җиреннән җимсез иләк кебек җилдә чайкалып, баганага уралганда итә дә яңадан ычкына. Уралганда итә дә яңадан ычкына. Яңа чиләк эләргә кирәк булыр. Бу фикердән Сабирҗан дерт итте. Ул кыйның кыргый үлән белән буыла башлаган бугазына карады. Аста, тирәндә якты сулар. Суларда аның йөзе чайкала. Сулар исән икән. Үзе дә исән икән. Әнә күзләре шикерәеп яна, тик җырламыйлар гына. Кинәт кые авызыннан кичкенә таш төшеп суда чупылдады. Ул тынычсызланып, быжыраланган су көзгесендә үзен танымады. Йөзендәге күзләр, борын, яңаклар берсе өстенә икенчесе менеп җибәрелә иде. Исән икәнмен. Кызык. Нәсел милләт ничә буыннан соң коры икән? Бездә булган уран аларда юк микәнни? Туган тел шишмәсе ничә буыннан кибә кыргаксы икән? Ул яшьләнгән карашын өскә күтәрде. Карашы иске йортның шалшайган нигезендә туктап калды. Нигезнең уртадагы өлешеннән һәр кайсы куна тактасы кебек аппак, зур, яссы ташлар ишелеп төшкән. Гүя ябынып яткан юрган астыннан ян башына солкын һава өрде. Бу ташларны кыймалап төзәтәсе булыр. Шул чак Үзбәкстанның сары арыклары арасында тиенчек кочаклап калган Мәрфугасы күз алдына килде. Нәрсәдер исенә төшкәндәй, ашыгып, кире өенә керде. Магнит тасма җырлаудан туктаган иде. Магнит туктаса да, безнең Зөһрә туктамый ул, диде Сабирҗан иченнән. Һәм җырны яңадан әйләндереп җибәрде.
ezgiler Tekrin isken caydı jillerge Siz olasız indi biz kitabız yırak Biz kitabız yırak illerge Siz olasız indi biz kitabız yırak Biz kitabız yırak illerge Айдар Хәлим. Моң кайтты. Өченче бүлек. Биредә яңгыраган һәр аһәң мәхәббәт, кытылгысыз язмыш тарафыннан бездән тартып алынган мәхәббәтне кире кайтару турында иде. Сөю. Нәрсә ул? Ул намус, гаделлек хакына авырлыкларны җиңүме? Әллә җиңеллек хакына авырлыклардан җиңелүме? Мәхәббәтнең, сөюнең кавышу йөзеге берәү генәме? Берәү генә булганда, нигә ел фасылы 4тә? Нигә язлар кабатлана? Адәм баласы мәхәббәтнең бу йөзеген ничә мәртәбә киюе мөмкин? Ул бит аны бар киягенә ала, сала алмый, шулай бит. Зөһрә Сылуның җидегән чишмәсендәге йөзек аның уйларын әллә кайларга алып кирип китте. Моннан берничә көнлек кенә авылының бер ялгыз хатыны Салиха белән икесе арасында яралган серле тиен зиһененнән бер генә минутка да чыкмыйча аны газаплы ва ләззәтле уйларда бимазалы иде. Әллә ничек кенә килеп чыкты инде шунда. Йорт җирен юыштырып-җыештырып чыгарга дип чакырткан иде ул аны. Бушка түгел, әҗерен түләп. Әллә ират назына сусаган хатын арбап алды, әллә үзен шунда шайтан кытыртты. Юк, мондый адымга барырга хакы бар идеме дигән сорау борчымы иде инде аны хәзер. Буласы булган. Гомер иткән сөекле мәрфугасы алдында тотачак җаваплылыгы да куркытмый. Никахсыз нисез бу эшкә хакы бар идеме? Шул гына. Булар барысы да аны борчыса да, алар соңгы чиратта үз язмышына үзе хуҗа булуы, теләгән хәлдә аерылу, кушылу мәсьәләләрендә исламият, шәригать кануннары ярдәмендә мәсьәләне үзе генә дә хәл итә алуының гамәли бер чагылышы гына иде. Ул гомер буе бер мәхәббәткә табынып, бер генә гаиләдә, бер генә хәләл җефет, бер генә хатын белән яшәп, 3 кыз бала үстергән, начармы, яхшымы, аларны башлы күзле иткән, шул нияткә хезмәт итүдән башка юлларны, борылышларны күз алдына да китермәгән, бер генә мәхәббәткә тугры Сабирҗан, 57 яшы өстендә, аның уенча 17 яшеннән белергә тиешле булган иң гади сөаль белән башын изә иде. Нәрсә ул мәхәббәт? Мәхәббәтле булдымы ул, әллә мәхәббәтсезме? Мәхәббәт дигәне берәү генә буламы, әллә кабатланамы? Кабатланса, мәрфугасыннан башка икенче бер хатыннан, бу очракта Салихадан, берәр ир бала тудыра алыр идеме? Ала.
Тик балаң ятим генә үсмәсен. Әллә мәхәббәт дигән нәрсәнең мондый чиктән үткәрми торган чиге, ары кертелми торган коймасы бармы? Мәхәббәт иманмы, әллә мизгелек хис кенәме? Мәхәббәт язмышмы, әллә язмыш мәхәббәтме? Әллә болар икесе дә бергәме? Әллә мәхәббәт берәү булып, язмышлар күп буламы? Язмышлар күп булганда, алар шул ук бер мәхәббәттән яраламы, әллә башка бер тойгы гамәлдәнме? Мәхәббәт бер вә бердәм, әмма ул тирән тойгы гына, димәк, бер, мәңге бер булган мәхәббәтнең язмыш шишелешләре бихисап булуы мөмкин дигән фикергә килде Сабирҗан, әле җыештырыла гына башлаган иске өендә. Мәхәббәт бер вә бердәм, әмма аның тамырлары, боҗралары гына төрле, дип куәтләп куйды тагында. Һәр кемнең үз матдәсе, үз ураны, үз атомы, атомның җимергеч һәм яшәрткеч көче бар. Изгелеге һәм явызлыгы. Кайсын куллану синең эшең. Изгелеген куллансаң, тормыш изгелеккә, явызлыгын куллансаң, явызлыкка тартыр. Аларның барысының үзәген яктыртып, чалкан туган ай, иман үзе ятадыр. Намус ятадыр. Мәхәббәт һәм ятимлек дошман көчләр. Мәхәббәт үтерелгән җирдә ятимлек ярала. Шуңа да кайда сугыш, шунда ятимлек. Шушы мәлдә аны тагын уранның җир язмышындагы урыны, сугыш һәм тынычлык мәсьәләсе борчый башлый. Уран галәмнең иң карт, иң борынгы, иң беренчел казылма байлыкларыннан санала. Атом төшенең бүленеше аңа энергия бүләк итә. Бу бүләк кешенең йөрәк ташыннан моң дигән гыйбрәтле вә гыйззәтле төшенчәне китереп чыгара. Уран шул ук моң, моң шул ук уран ул. Уңга тартсаң моң, сулга тартсаң атом бүленеше. Уңга тартсаң тормыш, сулга тартсаң үлем. Үзбәкстанның ялкынланып янган кояш астында тирләп пешеп, бу нечкәлекләрне төшенергә дә өлгерә алмыйча уран бушатканда, Сабирҗан төсләрен үзгәртеп тора торган шул аксыл яшен таш белән берлектә моң энергиясын, атом изотопын, хәтта атом бомбасы энергиясын бушатканлыгы турында уйлый да алмаган бит. Кемдер моңлы кешене бәхетсезгә юрый. Юк, дөрес түгел. Моң иясе, бәхет иясе. Атом иясе, бәхет иясе. Тик кешелеккә, адәм затлы тигезлеккә генә ирешергә кирәк. Дөньяның йөзләгән кавемнәреннән бары тик 5-6 кавемгә генә атом хуҗасы хокукын бирү уранны урлау, моңны урлауга тиң булган җинаят. Моны халыкара хөкемнәр хәл итәргә бурычлы. Табигатьтән тигез, ирекле булган атом төше белән ирексезләрне, түбәнсетелгәннәрне куркытып яшәү тигезлек арбасының күчәрен сындыра. Менә Сабирҗан шул моңны эзләп, ата-бабасы ватанына кайтты. Бәлки ватан аңа туган моңнарын да кайтарыр. Сабирҗан җир шарының 6 кыйтгасын күз алдына китерергә тырышты. Җир йөзендә нәрсә бар? Адәм баласының күзе нәрсәгә илтифат итә? Мәхәббәт калалар вә салалар, таң калырлык биналар вә каралтылар, юллар вә аэропортлар, мәгърур һәйкәлләр вә стадионнар, борынгы китаплар вә китапханәләр, утыртылган, үстерелгән агачлар вә чәчкәләр. Һәм булар арасында иң мөһим, иң бөек казаныш атабыз Адәм галәйһиссәлам вә анабыз Һаваның балалары булган миллиард кешеләр. Булар барысы да Аллаһыдан килгән
мәхәббәт җимешедер. Бу байлыклар барысы да мәхәббәт вә бала хакына иҗат ителгән. Мин сине яратам дигән бер җинеснең вәкиле булган Адәмзат икенче җинес вәкиләсе Адәмиягә: «Кабул итеп ал, мин дә сине яратам, бу минем сиңа һидаям», дип җавап биргән Адәмия. 57 яшендә ата-баба нигезенә кайткан Сабирҗан хәзер Сократтан ким булмаган философ иде. Җир йөзендә хәтта иң көчле үтерү кораллары, безнең авыл урамы ураныннан алынган атом бомбалары да мәхәббәт хакына көчәнә уйлап табылган. Чөнки хакимнәр аларны ярышып: «Минем мәхәббәтем синең мәхәббәтеңә караганда көчлерәк, чистарак, камилрәк. Әгәр син шуны инкар итсәң, мин синең үзеңне шартлатам һәм җиреңне басып алам», дип раслау хакына ясаган һәм басып та алган. Ләкин иң көчле дәүләтләр дә җимерелгән, әмма мәхәббәт исән калган. Яшәсен мәхәббәт! Мәхәббәт яңадан яратылган, мәхәббәт кабатланган, мәхәббәт хакына иң даһи иҗатчылар җир йөзендә кешелек күрмәгән биналар, әсәрләр, мөгъҗизаи корылмалар төзегән. Шулай итеп, мәхәббәт иман берәү булып калса да, балаларда вә оныкларда боҗраланып, аның кабатланыш язмышлары төрле вә сагынычлы булган. Тукта, нәрсә ишетә? Кем җырлый? Кайдар! Таллар тагын талпындылар, иеләләр, күрәсең, чәчләреңне сыйпап синең сөенәләр, күрәсең. Талгын гына агып яткан җидегән чишмәнең чулпы чыңнарын гүя шул чишмәне утырган таллар ләктереп алалар һәм күкләргә талпыналар. Иелеп талпыналар. Тукта! Атым, шартламый тор. Хәер, бабайлар иелгән башны кылыч кисми дисәләр дә, кайчакта иелә барган саен башлар киселә бара. Иң бөек, горур шагыйрьләр дә иелгән башлары белән зинданнарда утыралар бит әле. Җыр сүзләренең авторы шагыйрь Хәсән Туфанны гына ал. Совет властеннан төрмә алса да, шул ук властьтан орденнарда алды ул. Әмма халыкның үз шагыйрьләре дә шул ук халыкның дошманнары булып табылган. Менә кайда ул уран рудасын бушатканнар. Зинданда утырган шагыйрь сөйгәненең чәчләрен сыйпый алганнары өчен хәтта таллардан, җилләрдән көннәшә биреп куя. Сөенәләр, күрәсең. Никадәр өзелми калган нечкәлек. Мондый нечкәлекне Сабирҗанның бүтән төр төрки шигърият музыкада очратканы булмады. Юк, ул моны башка милли моңнарны кимсетергә теләүдән әйтми. Белгәнен генә тәкрарлый. Әнә, тын сукмактагы таллар өстеннән кызларның теге кыйгач кашы кебек сызык ай күтәрелә. Мондый җырны тудыру өчен тарих тәгәрмәче астында изелеп, руда астында ишелеп тә исән калу кирәк. Сез ишетәсезме? Таллар тагын талпындылар. Без яшәргә тиеш. Әнә Хәйдәрнең бәрхет моңлы тавышы киң күкрәкләрдән ургылып, күкләргә аша һәм бөтерелә иң югары ноктасына менеп җитеп, тургайга әйләнә. Аннан бу үз хокуклары хакына көрәшкән өчен Себергә катырга куылган. Моңнары хакына чит мәнфәгатьләр өчен канлы сугышларда кырылган. Шахталардагы күмер катламнары, коммунизм төзелешләренең руда тачкалар астында изелгән миллионнарның аһы булып, җиргә гөрсөлди. Соңгы чорлардагы йомшарган татар җырына хас булган вак көн күреш таллыкларның,
мискинлекләренең биредә әсәрәсе дә юк. Шуңа да бу җыр гына түгел, җыру. Мондый җырулар башлары иелгән килештә көрәшкә чакыра. Бу горурлык, пентатоник ягымлылык, лирик үзлегү белән сугарылган драма, кара көчләр алдында бирешмәгән кеше ихтыярына дан җырлай. Залимнарның битенә лашкылдатып төкрә. Яктырт, атым, моңландыр, атым, тик җимермә, үтермә генә. Зөһрәнең 4 минут 7 секунд барган җидегән чишмәсе, Хәйдәрнең 6 минут 15 секунд барган тын сукмакта тал тирбәләсе, җәмгысе 10 минут 22 секунд барган 2 җыруда Сабирҗан өчен татар моңының гына түгел, татар дигән милли шәхеслекнең 1000 еллык яшәеше чагылыш тапкан иде. Сабирҗанга шушы 2 җыр Зөһрә һәм Хәйдәрне бер җирнең, бер минең 2 ярым шары, бер йөрәкнең 2 яртысы итеп күрсәтте. Гүялар шушы бер тәрәзәнең 2 өлгесе, бер гәүдәнең 2 кулы, 2 аягы, 2 күзе булып яратылган. Зөһрәгә исә Аллаһы Тәгалә алиһәи хатын-кыз буларак 6нчы, әгәр кирәк икән 7нче, 8нче тойгыларны да биреп, ирнең сөйгән яры, тугрылыклы, сүзсез буйсына торган кылы, аның һәр теләк ихтыяҗын үти торган хатыны, түземле бала анасы сыйфатларында һидаят иткән иде. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Сабирҗан газны кабызып, чәй кайнатты. Ясаган чәе суынды. Кинәт ул өшеп киткәндәй булды. Җылынырга теләп, тагын кайнатты, тагын ясады. Тагын суынды. Тәрәзә аша куе сиртмәсе, сиртмәсендә бидрәсе, бидрәсендә һаман да шул уран тирбәлә иде. Хәйдәр. Сарманнан алтын тулымлы Салих Тукай авылы кызы сине үлеп ярата һәм сиңа гомерен багышларга әзер. Зөһрә. Нижгар якларыннан татарның чын бер талантлы егете сине үлеп ярата. Ул сиңа гомерен багышларга әзер. Нинди бәхет! Бар микән җир йөзендә алар кебек туры килгән пар. Алар тере һәм тере булмаган табигатьтә плюска минус, минуска плюс буларак яратылган иде. Инде гаилә корып өлгергән 2 яшь җырчының татар сәхнәсенә, киң мәгънәдә әйткәндә, шиксез дөньяның җыр сәхнәсенә басуы йөрәктәге басымнан башлана иде. Бу кадәр басымга түзәргә кирәк. Басымга түзү өчен әле әүвәлдә сәхнә дигән серле нәрсәнең үзенә чыгып басарга кирәк бит. Мондый моң басымы тантаналы танылу аша гына түгел, бәлки моңача күрелмәгән изелү, түзем һәм сабырлык аша киләдер. Җаннан тышка чыгарга дип талпынган моң басымы. Җирдә, һавада, утта һәм суда. Көндә, төндә, кичтә һәм таңда шәфагында да басым. Басым һәр кайда. Туганнар һәм урманнар, авыллар һәм давыллар арасында да басым. Авыл сәхнәләрендә һәм КамАЗ төзелеш мәйданнарында, Уфада һәм Ленинградта, Мәскәүдә һәм Омскида, Хельсинкида һәм Владивостокта, консерватория аудиторияләрендә һәм әле студент чакта ук җырлый башлаган
Татар опера һәм балет театры сәхнәсендә. Ил буйлап гастрольләргә чыкканда, 90-шар, 100-әр концерт биргәндә, ачлы туклы, ялсыз нисез сикәлтәле юлларда, кайда ат арбасында, кайда тузанлы машина әрҗәсендә, кайда җәяү чаптырганда. Кем, нинди басымнар, нинди уран балкышлары түзәр бу кадәр сынауга? Комбайн бункерына аккан иген, җидегән чишмәләрдән ак чиләкләргә аккан көмеш сулар басымы, көне-төне тынгы белми башкарылган моң басымы белән алышынды. Тукай, Җәлил, Пушкин сүзләренә язылган җырлар, романслар кирәк. Чайковский, Рахманинов, Мансур Музаффаров, Рөстәм Яхин, Ринат Еникеев, Фасил Әхмәтов әсәрләреннән яңа программалар, яңа яшь җырчылар, композиторлар кирәк. Алар сәхнәләргә чыгу белән залларда чебен очкан тавышта ишетелгәндер. Бу заллар концертлардан соң яртышар сәгать кул чабулардан ойный алмагандыр. Шуңа күрә дә 30-35 яшьләрдә алар Татарстанның ат казанган, бераздан халык артистлары. Хайдар исә Россиянең ат казанган артисты булып та җитешкәндер. Җир йөзенең төрле почмакларыннан килгән хатлар. Америка, Төркия, Финляндия, Венгриядән чакырулар. Сабирҗанга Хайдарны икенче бөек җыручы Радик Гәрәевнең Уфаның опера театрына эшкә чакыруы билгеле. Финляндия милли операсында тыңлану һәм башка күңелле яткарлар көткән бит аны. Çiçekler ceydim saylap kına, çiçeklerini ceydim al suan. Şu çiçekler söylep birer siman. Çiçekler söylep birer siman, yüreğimin söyle. 4-нче бүлек. Басым җанда, басым тәндә, басым канда. Хайдар күп кенә спектакльләрне югары кан басымы хәлендә башкарырга мәҗбүр иде. Сабирҗан бу хакта Татарстан һәм Башкортстан матбугатындагы язмалардан укып барды. Кирәген кисеп алып, теркәп тә куйды.
Хәйдәрнең кан басымының күтәрелү сәбәбен табиблар озак вакыт билгели алмыйлар. Ниһаять, бу ачыкланган да сыман була. Бөер яны бизләрендә яман шиш имеш. 1978 елда Мәскәүдә Хәйдәргә операция ясыйлар. Зөһрә төннәрен Хәйдәре янында. Әмма пычак астында гипертония тиене шишелми, ни кызганыч, чуалагына. Әмма шушы шартларда да үзеннән авыр йөкне күтәреп өйрәнмәгән авыл арысланы Хәйдәр сәхнәдә дә арыслан булып калуын дәвам итә. 20 ел эчендә опера театрында татар һәм рус телләрендә барлык драматик тенор партияләрен бер үзе башкара. Менә кайда ул атом көче. Оркестр тавышын басып китеп җырлаган мондый тенорның театрда алмашы булмаган шул. Чүмбәлидән татар егете, татар опера музыкаль драмаларыннан тыш, саф урыс телендә күпчелек урыс операларындагы арийләрне дә җырлый. Хөснул Вәлиуллинның Самат операсында Самат, Җиһановның Җәлилендә Җәлил, Вердиның Отеллосында Отелло, Бизенең Карменында Хозе, Чайковскийның Карга бикәсендә Герман һәм башка дистәләгән партияләрне башкарып, күп милләтле Рәсәй опера сәнгатенең алтын хәзинәсенә зур өлеш кертә. Шуның белән бер рәттән киң диапазонлы милли җырчыбыз Хәйдәр Бегич татар халык җырларыннан үлемсез яңа гөл бакча барлыкка китерә. Татар композиторлары яңа җырларын бары тик аңардан гына җырлату турында хыяллана. Ул 20нче гасырның соңгы чирегендә татарның югары милли җыр сәнгатен тудыруда тоташ бер буын җырчылар башкара алмаган бурычны башкара. Мәскәү профессорлары татар опера һәм балет театры җитәкчелегеннән аны Италиягә җибәрүләрен үтенә. Әмма хуҗалар ничек кенә булса да җибәрмәү ягын карый. Ягъни уранның атомы табылмый. Акчалары булмаган икән. Менә бит ничек. Хәйдәрләргә дигән акча исәбенә Мәскәү һәм Петербург җырчыларын миллионлы контрактларга яллап, 10 ел буе аларны Голландияләргә гастрольләргә йөртеп, акча сугу өчен акчаныграк кирәк булган икән. Көнбатыш маэстролары чамасыннан чыкканда, Хәйдәр Бегич кебек гомере буе бушка, кәпик хакына кан тамырларын шартлатып җырлаган бөек җыручы үзе дә сизмәс бәгыр ушы белән тавышын үзлектирде. Кайсы Каруза, Павароттилар мондый басымга түзеп, бушка җырлаган булыр иде икән. Әгәр Италиягә тәҗрибә алып кайтырга җибәргән булсалар, тавышы белән үзе идарә итеп, булай үзлекмәгәндә булыр иде, бәлки. Сәхнәдәге басымга өстәп, һаман да шул ук кәефкә карап күтәрелә торган шәхси кан басымы. Рәсәй бары тик кәеф боза торган ил булгач, монда басым гел күтәренке, кәеф гел төшенке булучан икән. Сәхнәдә дә, өйдә дә, урамда да ул Зөһрәсе кулындагы шприц сагы астында. Җитмәсә, авылдан авылга гастрольгә йөргәндә Зөһрәсе белән 2 тапкыр автокатастрофага юлыгып, шифаханәдә дә ятып чыгалар. Уллары айратка иптәшкә тагын бер йөрәк пәрәләре Айсылу исемле кызчыкны алып кайталар. Әмма ул озын гомерле булып чыкмый. 8 айлык чагында үлеп китә. Бала кыр казы. Кыйгак. Шулай итеп, Салих Тукай авылы зиратында Бигиш нәселенең беренче кабер ташы атом ташы булып башын күтәрә. Беренче һәм соңгысы булсын иде. Хасил булган бушлыкны тутырырга теләп, Зөһрә тагын бер ир бала алып кайта. Анысы җир йөзендә 8 генә сәгать яшәп кала. Аны Исмәгыйль исеме кушып, шул ук
Салих Тукай зиратына җирлиләр. Икенче бала кыр казы. Кыйгак, кыйгак. 2-3 ел эчендә иңнәренә 2 фәрештә куна, һәм икесе дә оҗмах кошы булып мәңгелеккә очып китә. Сабирҗанның үз гаиләсе, үз балалары күз алдына килде. Алар хатыны белән Таҗикстанның Нүрәк һәм Кулабларында, Үзбәкстанның Иски һәм Янги юлларында 6 сабыйларын җирләделәр. Духтари, эй Духтарҗан, Духтари Таҗикистан. Андагы 3 кабердә 3 кушуш җыллары калды. Яшасин, яшасин ирекли Үзбәкистан. Инде килеп, 3 кушуш җыллары Үзбәкстан тупрагында калды. Ярый әле җәсәтне тапшырырга төрки җир, төрки тупрак бар. Киң күңелле таҗик, үзбәк халкы шул тупракка кабул итмәсә, ни хәл итәр идең? 30-40 елларда сыйнфи суештан һәм ачлыктан Урта Азияга качып кытылган миллион татарларга ашарга нан, кунарга түбә бирмәсәләр, ни хәл итәр идең? Ярый әле эшсез, икмәксез татарга бушатырга аларның атомсыз булса да рудасы булган. Рәхмәт ул халыкларга. Билдән бөгелеп рәхмәт. 3 кызының берсе Таҗикта, икенчесе Үзбәктә, өченчесе Урыста кияүдәләр иде. Урыстагысы аерылды. Ул кайчандыр тамырсыз калган нәселнең, милләтнең 4нче буыннан юкка чыгу турында япон теориясын укыган иде. Тукта, юкка чыгарга молекула атомы үләмени? Тукта, ул үзе нәселенең авылдан аерылган ниченче буыны? Алай дисәң, ябрәйләр нигә милләттәшләрен 12нче буынга кадәр бар дип саныйлар? Һәм аларны Бәни Исраилгә кайтару өчен тырышып яталар. Алар атомны мәңгегә буйсындырганмыни? Безнең белән алда тагын нәрсә булыр? Эй, бу басымнар, басымнар, басымнар. Җидегән чишмәләрнең талы бөгелә, әкрен искән җәйге җилләргә. Сез каласыз инде, без китәбез ерак, без китәбез ерак илләргә. Җир йөрәгеннән яшәргә дип бәреп чыккан чишмәне нинди генә ташлар, таулар белән күндерсәң дә, барбер үзенә юл табачак. Бу талларга кунып сайраган сандугач Зөһрә сулының моң сагышын басарлык көч тә тумаган әле дөньяда. Бу моң тамчы булып тама да, океан дәрьясы өстеннән сәгать чылбыры кебек түгәрәкләр ясап, офыкларга тарала. Аңа бу җырны шахталарда таш баскан татар егетләре, урманнарда агач баскан татар кызлары, Псков урманнарында әле булса күмелми яткан татар сугышчылары, сыер җигеп, үзләре тәртә арасына кереп, сабан артында өзелгән ятим татар хатыннары да тыңлыйдыр кебек. Әнә алар җир сөреп килә, Ә татарның Павароттилардан ким булмаган Хәйдәре җир башына баскан да аны гүя итальян опера сәхнәсе ясап җырлый да җырлый. Әле генә аларның иңнәреннән җәннәткә очкан сабыйлары Айсылу белән Исмагыйль дә бу моңнарны тыңлыйдыр кебек. Әнә ул җидегән чишмә каршындагы талга сөелгән дә җырлый. Ә Хәйдәре бераз гына түбәндә чишмәнең киңәеп буылган тамырыннан акбузатын сугарып тора имеш. Шулай күз алдына килә Сабирҗанның. Хәйдәрнең тын сукмагында таллар күккә талпынганда, Зөһрәнең чишмәсе авызындагы таллар бөгеләләр. Бөгеләләр генә. Нишләп имән дә, нарат та түгел бу татарның табынган шәҗәрә агачы, мәрхәмәтле тал. Нишләп тал ул? Нишләп гел бөгелә татарның бу таллары? Ураны атомы табигатьтән үзенеке булып та, үзенеке булу хукукыннан мәхрүм ителгәнлектәнме? Борынгыдан бөгелә. Һаман да шул басымнанмы?
бөгелүдән туктарга вакыт түгелме? Йомшаклыктан, ихтыярсызлыктан, көчсезлектәнме дип уйланды Сабирҗан. Юк, диде ул үзенә. Бу көчсезлектән дә, куркаклыктан гына да түгел. Татарның талы нечкәлектән, көчле хистән, басымнан туган моңнан талпыныр өчен бөгелә. Бу тал үлемсез, кискән саен, тамырын корыткан саен үсә тора, үрши тора. Әнә бит ул нәрсә ди? Сез каласыз инде ди. Без китәбез ди. Илдән китәләр дә, илдә калалар да. Тик нигә китәләр? Бәлки китүдән туктап торырга кирәк иде. Бу китү тегендә китү, үлемнең үземе? Үлем генәме? Илне ташлап китүләр, сагынганда гына авылга кайтулар турындагы очсыз җырлар шире битермәдеме безне? Нигә кире кайтмыйбыз? Авыл биткәнгәме? Аны без үзебез битермәдекме һәм битермибезме? Бәлки китеп кайтулар татарның яшәү рәвешедер. Борынгы заманда бабайларыбыз барасы җирләренә ат өстендә барып кына кайтканнар бит. Шуңа күрә аны барымта дип атаганнар. Бал кортлары да шулай барып кайтып бай түгелме? Сабирҗанның хәтерендә, ул Янги юлда беренче тапкыр умарталык ачып җибәргән елында, кортларга бал җыю өчен җиңелгә төшсен дип, якында кортларның борын төбендә карабодай клевер чәчте. Әмма ни гаҗәп, Галиҗәнәп кортлар ул чәчкән үләннәрдә тукталып та тормыйча, ары 5, хәтта 10 чакрымга очтылар. Баксаң, якыннан алынган нектар корт борынында кайтып җиткәнче баллы сагызга, балавызга әверелеп өлгерми. Моның өчен вакыт вә аралык кирәк икән. Ул бары тик ширбәт булып кына кәрәзгә тама. Кортларның ерактан алынган сәлсәбиле очып кайтканда, җилдә җилләнеп вә какланып, баллы сагызга әверелеп өлгерә. Татар да бал корты кебек эшчән бит. Ул да ширбәтен читтән ташырга, бу ширбәтне алтын кәрәзгә әверелдереп алып кайтырга тиеш иде югыйсә. Бал төшче дә, әшче дә, тозлы да булырга тиеш түгел. Бал бар тик баллыгына булырга тиеш икән. Без китәбез ерак илләргә. Нигә китәбез? Менә безне алып китәсе ат башын күтәрә. Атмы? Тимер шәлтерле бәләкәй уфаллы арбасы түгелме? Ат икән. Авызлык тимере солы салынган тас калаенда ярсып зиңгелди. Күк күкри. Яңадан дөнья ярала. Ураннан атым төш шешерәп тама. Тал чыбык кебек бөгелеп, күктә айның нәп-нәзик телеме утырып туа. Офыклар сөрмәләнә. Ә тормыш дәвам итә. Озакламый Италияләргә җибәрмәсәләр дә, Павароттилар белән таныша алмаса да, Вердиның Аидасыннан Радамес партиясын итальян телендә җырлаячак. Аның тарафыннан башкарылып та язылмыйча калган дистәләрчә опера партияләрен, дистәләрчә онытылган, кыр казы кебек онытылып барган халык җырларын радиода һәм телевидениедә яздырып калдырачак. Бар, табып кара син үзләре үк бер операга торган җырларны итальяннарда. Таллар шулай тирбәлүне. Хәйдәрнең 7 кат җир астыннан килгән көчле тавышы күкрәк читлеген җимереп чыгып, тышкы дөнья аша һәм көчәйгәннән көчәя барып, күкнең 7 катлы гөмбәзенә күтәрелеп каплана. Гөмбәз пыяла кебек зиңләп тетрәнә һәм шатнаган гөмбәздән чәчрәп йолдызлар куела. Kerimeli urmanlarga, kayınlar arasına, silimeli sırlarımını,
Kerimeli urmanlarga Urmanlar arasına Sağışlarım adaştırayım Koyunlar arasında Koyunlar arasında Kerimeli urmanlarga Urmanlar arasına Belki de vatap alırım ben Yüreğim yarasına Yüreğim yarasına Belki de vatap alırım ben Yüreğim yarasına Yüreğim yarasına Таллар шулай тирбәлүне дигән гыйбарәнең т һәм л авазлары кабатлана талларны сыйпаганда, җырчының мәгърур вә йөрәкне йырткан моңлы ташкынга әверелә. Инде син тагын да нәрсә булыр дип тынсыз торганда, киләсеңдер син дисәм дигән гыйбарәнең синендә җанның 7 катламыннан сыгылып чыккан сагыш, юксыну, яктымың тагын да көчәеп, үзлегеп күтәрелә дә, дисәмдә гүя үксеп шартлап, яңадан күкрәк читлегенә кереп бикләнә, тынычлана, аннан тагын үзәнлекләр арасыннан килеп чыккан бормалы юл кебек яңадан килеп чыга. Син түгел шул, син түгел ул дип үкси дә йөгереп, тыны капланган әләм кебек сулкылдый, талларга килеп сөрлегә, йомшак җил хасил була. Җилләр талларны сыйпый, таллар тагын тирбәлә. Аннан бу үлемсез авазлар, шишмәдән шайпалтып алган бер кушуш көмеш су кебек бармак араларыннан тамчылап саркып, комга тама. Тамчылар чак сизелерлек түгәрәк эз калдырып, комга сеңә һәм соңгы үкенечле аһәңнәр җил икән. Айдар Хәлим. Моң кайтты. Бишенче бүлек. Сабирҗан бөек җырчының һиҗри буенча 1376, милади буенча 1998 елның 13 ноябрендә туына 1 елдан нәкъ 50 ел тулар алдыннан гомере өзелгәнен, 16 ноябрьдә Михраж кичендә ләхеткә куелганын белсә дә, үзен ничек кенә көчләмәсен, аны булган бер бөтен вакыйга итеп күз алдына да китерә алмый иде. Вафат хәбәрен әүвәлдә интернет, аннан Татарстаннан килгән газета-журналлар китерде. Җомга көн кичке сәгать 6лар булгандыр. Зөһрәләрдә телефон. Казанның республика диагнозлар үзәгеннән дәррәү тавыш:
Килеп җитегез, вашему бигичеву плохо. Зөһрә бар дөньясын онытып, үзләреннән ерак булмаган диагностик үзәгенә чапты. Башында әллә нинди уйлар кайнады. Ни булды икән? Олар бит иртән театрда, репетицияда, аннан төштән соң радиода булганнар иде. Соңгы елларда Хәйдәрнең башына бик күп сынаулар төште шул. 2 баласының үлеме, кара көчләрнең, Җәлилләр, Җиһановлар төзегән татар опера һәм балет театрының репертуардагы татарлыгын җимереп ташлаулары ничек кенә җанын рәнҗетте аның. Татар артистлары. Шул исәптән Хәйдәр эшсез, туган театрсыз, тамашачысыз, телсез, хәтерсез калды. Уран атомсыз иде. Мөмкинме бу? Чит илләргә түгел, Рәсәй, Татарстан буйлап та гастрольләргә чыгармадылар. Таланты белән дә, туры сүзлелеге белән дә тугры Тукай һәм тугры Сәйдәшнең дәвамы иде шул ул. Сыкранып булса да турысын әйтте. Бу кемгәдер ошап җитмәде. Былай да бушка эшләп, такы-тукы яшәгән 2 халык җырчысының гаиләсе ипи белән суга торып калды. Аның каравы, алар исәбенә Петербург һәм Мәскәүдән ялланган Гольдберглар кавымы Голландияләрдән кайтып кермәделәр. Казан алтынына кыендылар. Буларны кемдер медальләр биреп, халыклар дуслыгы тантанасы итеп күрсәтергә тырышты. Җан әрнемәслекме? Кадерен белсәләр, бу яшендә өзелер идеме ул? Ачлы-туклы, пычмактан пычмак эзләп, кыйналып, кимсетелеп яшәмәсә, шушы яшендә, шушындый ир азамат дөнья белән хушлашыр идеме? Мондый талант Америкада булган булса, аның виллалары Гавай, Әдрәм диңгез ярларында яктырып утырган булыр иде. Баласын җуйган ана болан кебек атылып барып керсә, Зөһрә ни күзләре белән күрсен? Аның сөекле ире, халык артисты Хәйдәр Бигичев, бар милләтнең бердән-бер Хәйдәре кабул итү бүлмәсе коридорында үлеп үк ята. Йөзләре агарынган, күгәренгән, аңлылыкка аңында иде ул. Сөйләшкәләп тә куйгалый. Зөһрәне күрү белән ул яңа бәләдән котылуына ышанып, елмаерга тырышты. Үлә яздым бит Зөһрәм ди. Башта уң аягым йөрмәс булды. Аннан зәхмәт сулына күчте. Шартлый, аяк тамырларым шартлый, түзәр әмәл юк. Җитмәсә, полисымны да алырга онытканмын икән. Полис сорап, һаман кабул итми яткыралар. Нинди полис? Татар җирендәге Татарстанда, Татарстанның халык артистыннан полис. Мондый чакта кешедән полис даулар чакмы. Нишләргә дә белмәгән. Әмма бу очракта беренче итеп басымны төшерә торган укол бирергә кирәклекне яхшы белгән Зөһрә, шүрәлеләргә охшап хәрәкәтсез калган табибларны утлы карашы белән кидереп алды. Нишләп карамыйсыз? Килгәндә басымы югары иде. Хәзер нормальләште, диде табиблар берни булмагандай, тынычландырырга тырышып. Менә хәзер авыртуны баса торган укол бирәбез. Зөһрә авырудан полисын таләп итеп яткырган арада инде аякларында пульслары да туктап барган Хәйдәрнең салкын балтырларын, аяк очларын уа башлады. Хәйдәрен тынычландырырга ашыкты. Хәйдәрем, түзә күр. Йөрәгең яхшы. Инфаркт фәлән юк. Ярдәм итәрләр. Без бит табиблар кулында. Монда алар һәйбәтләр. Бу элеккеге обком партия хастаханәсе. Хәйдәрне уратып, катып калган табиблар, шәфкать туташлары бихисап. Тик алардан тиешле шәфкать кенә юк иде. Табиблар алмаш-тилмәш телефонга асылынып, 6нчы хастаханә табиблары белән маңгайга-маңгай бәхәс алып баралар. Бу безнең авыру түгел. Бездә сосудисты хирурглар юк, кычкыралар бу яктан трубкага. Монда острый тромбоз артерий обеих бедер. Сосудисты хирурглар юк икән. Хайран икән. Хәйдәр һаман, Зөһрә, полисны алып килдеңме? Саташа бугай. Ах, бу полис дигәннәре. Зөһрә килгәнче, полис соратып,
укол да салмыйча яткырып тинтерәткән авыруны нинди хәлгә төшергәннәр. Моның өчен больница ние белән хөкемгә тарттырырга кирәк. Ә вакыт үтә. Секундлар, сәгать, минутлар, тәүлекләр кебек озын. Тизрәк алып китегез бездән бу авыруны дип кычкыра телефонның бирге очындагы табиб телефонның аргы очындагы табибка. Инде тәмам чыгырыннан чыгып, бу безнең авыру түгел сезнеке, кабул итмәсәгез сез җаваплы. Хәйдәр бар көченә ышандырырга тырыша. Аллаһ хакына, президентка, Сәкинә апага шалтырат. Алар безнең җыр ярата. Түземе бетеп, үкси башлаган Зөһрә атылып барып, табибларны талкый башлады. Нишләп катып калдыгыз? Нишләп ярдәм итмисез? Халык артисты Хәйдәр Бигичев алдыбызда үлә бит. Ниһаять, үзара бәхәсләшә торгач, тиешле ярдәмен күрсәтә алмаган диагностика үзәге табиблары әрләшә талаша, авыру Хәйдәрне 6нчы хастаханәгә илтеп тапшыруга иреште. Секундлар чынлап та, сәгатьләр, тәүлекләр кебек озын иде. Ә Хәйдәрнең хәле авырайганнан авырая барды. Ул инде баягы кебек эндәшми дә, сөйләшергә тырышмый да, дөньяга игътибары тәмам беткән кебек. Ходаем. Авыруны ятактан тәгәрмәчле арбага күчереп салып, кабул итү бүлмәсенә алып кергәч, аны 2 яшь табиб карады. Чынлап та безнең авыру икән. Чынлап та Зөһрәнең кәефе күтәрелгәндә итә. Хәйдәр моны ишетми. Каны бот буе артерияларында гына тибә ди сосудисты табиблар. Что делать? Кәеф яңадан төшә. Фаҗига якыная, фаҗига килеп җитеп килә. Сез ашыгыч операциягә ризамы? Риза, һәммә тизрәк, Аллаһ хакы өчен. Бәлки, давалап карарбыз. Операция кирәк тә булмас. Кәеф тагын күтәрелеп куйганда итә дә, эшне тоташ шом биләп ала. Хәл шул кадәр дә кискен микәнни? Әгәр сезнең давалауны дәвам иттерәсегез килә икән, ханым, ди табиб салкын кан белән. Дежур аптекадан кирәкле даруларны алып килегез. Без көтәбез. Нинди дарулар, ди үз колакларына үзе ышанмаган Зөһрә. Нинди дарулар тагын? Республика больницасында дарулар да юкмыни? Юк. Менә сезгә дарулар исемлеге, ди күзләрен яшергән табиб. Гепарин, фибролизин, анальгин, аспирин, сульфадимизин. Бездә аларның берсе дә юк. Шприц белән система. Менә бу сыйкчаларны алырга да онытмагыз. Дежур аптека? Кайда ул? Чехов урамында. Я Ходай, сәгать төнге 9 икән инде. Хәйдәренә ярдәм күрсәтә алмыйча, алар 3 сәгать мыштырдыйлар ласа. Ул даруларга акча да кирәктер бит әле. Хәйдәр чак кына ишетелерлек итеп пышылдады. Минем кесәдә юкмы бераз? Хәйдәр кесәсеннән 100 тәңкә. Шундагы очраклы бер изге җан иясеннән бурычка акча алып торып, ул җылый, сүнеп барган ирен хастахана коридорында калдырга мәҗбүр булган хатын, кара төнне яктыртып, түшәлеп яуган карларны йырып, барлык Казан буйлап анальгин белән аспирин эзләп чапты. Миллионын да, йөрәген дә биргән булыр иде. Янында газиз татар халкы кочагын ачып торган булса. Кызганычка, безнең урам үзенә тиеш булган хәләл урансыз һәм хәләл молекула атомсыз иде. Хатын бер ни булмагандай, өнсез-көнсез килеш Тукай, Токташ, Сәйдәш туфаннан кала 5нче бөек үлемен каршыларга әзерләнә. Һәр хәлдә, өстән караганда барысы да тәртиптә кебек. Сәхнә исән, күктә йолдызлар бихисап, дөнья атом тузанына күмелеп, галәмнәрдә гизә. Әмма бер кемдә, бер генә татарда өстәл сугып, җитте безгә. Әйдәгез, моң һәм бездән тартып алынган уран буранын кире үзебезгә кайтарык дими. Ниһаять Зөһрә дежур аптеканы эзләп тапты. Бикле,
Ишегендә бернинди язу юк. Ул җир шары кебек зур йорт тирәсеннән әйләнә тулгана йөгерде. Баксаң, төнгә йортның теге башындагы кеше күрмәс кечкенә җил тәрәзәдән җибәрәләр икән даруларны. Урап килүенә Хәйдәрне 4 кешелек палатага күчергәннәр. Тәрәзә янындагы койкага. Янында беркем юк. Ничек итеп мондый авыруны ялгызын калдырырга мөмкин? Хәле мөшкил. Күтәреп кертеп, каты койкага ыргытканнар. Аны бит бу хәлендә кузгатырга да ярамый иде. Шушылар да табиб дип атала микән? Әле ире хушында иде. Зөһрәсе аны тынычландырырга кереште. Хәзер, Хәйдәрем, хәзер. Даруларны алып килдем. Врачларны биредә яхшы диләр. Ярдәм итәрләр. Түз, җаным, түз. Зөһрә иркәсенең кулларын уа башлап, йөзенә караса, йөрәге жу итте. Хәйдәр башын кырын салды. Аз гына елмайганда итте дә, хәрәкәтсез калды. Хәйдәрем, аш күзеңне дип кычкырып җибәрде бөтен палатага Зөһрә. Һәм авызына тын өрә башлады. Аш күзеңне, Хәйдәрем, син ни эшлисең? Хәйдәр вафат иде инде. Казан, Татарстан, барлык татар халкы ятим калган иде. Татарстанның халык артисты Хәйдәр Бигичев, яшь капитализм кытырып чәчкә аткан үрнәк Татарстанның дәүләт хастаханәләрендә 5 сәгать буе ярдәм көтеп, сөйгәненең көрәштәше, язмышташы, бер гаиләдән Татарстанның икенче халык артисткасы Зөһрәсенең кара төннәрне йырып, дару алып кайтканын көтеп кенә яткан кебек иде гүя. Ул тупсадан күренү, башын кулына алу белән елмайган да хушлашкан. Табирҗанга билгеле булуынча, аның тинәлгән йодрыгын көч хәл белән ачтырганнар. Ул йодрыкта нинди кудрәт, нинди рухи ачыш һәм казанышлар тиенләнгән булды икән. Табирҗанның иманы камил, анда иң бөек байлык. Туган татар халкына бетмәс төкәнмәс мәхәббәт булган. Ә мәхәббәт дигән мөгъҗиза ул серле матдә, материя, атом. Аның белән дөньяны яшәртергә дә, шартлатырга да мөмкин. Хәйдәрнең уч төбендәге атом ул үлемсез моң иде. Караңгылыкка урын калдырмаган уран яктылыгы иде. Җимергеч көчкә юл бирмәгән изгелек иде. Шулай итеп, Казанның 6-нчы хастаханәсенең данлыклы тарихына караусыз үлгән халык артисты Хәйдәр Бигичевның үлеме өстәлде. Моң да юк. Изгелек белән явызлыктан торган уран да юк. Тәүбә дә, хөкем дә булмаячак. Нәкъ җырдагыча. Җил икән. Син түгелсең. Җил икән. Башка бер нәрсә дә түгел. Зөһрә шашкан күзләре белән катып калды. Тукта. Нәрсә булды соң әле? Дөнья караңгы бас. Янында беркем юк. Бу бүлмәдә ятып, тере мәйеткә әйләнгән 3 гәүдә. Хәйдәрнең үлем хәбәреннән торып утырганнар. 4-нчеләре хәрәкәтсез. Чынлап та, җырчы Хәйдәр ул. Түгелдерлә. Шул булса нигә? Кем үлде? Нигә үлде? Ә ул нигә үләргә тиеш? Юк. Зөһрә үзе саташа бугай. Юк, саташмый. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиғун. Сизәсең микән шул
Айдар Хәлим. Моң кайтты. Алтынчы бүлек. Табиблар кереп, шыгырдауыклы тәгәрмәчләрдә тәгәрәтә, Айдарның үле гәүдәсен реанимация бүлегенә алып чыгып киттеләр. Нигә? Яңадан терелтү өченме? Мөмкинме? Аклану өченме? Аллаһ былай да күреп торды бит. Гөнаһын кая куярлар? Нигә аны гына? Нигә бу реанимация дигәннәренә Зөһрәнең үзен дә алып китмиләр? Барлык халыкны, милләтне, безнең урамдагы уран бураннарында ахыр заман килмиме? Ниндидер көч Зөһрәнең колагына пышылдады. Киңәш итте. Ул айнып киткәндәй булды. Ул бит бик мөһим бер нәрсә эшләргә тиеш. Алланың тәкъдире шулайдыр. Ул өстендәге сары кофтасын салды, кыйбласын чамалап, идәнгә җәйде, һәм ире үлгән төштә ясту намазын укый башлады. Юк, бу театр түгел иде. Бу әле ләхет иясе булмаган мәйтнең рухына чыгылган беренче дуга иде. Һәм ул аның хәләл җефетенең җеназасына багышланган иде. Гомере буе үзеннән авырракны күтәргән, физик яктан ифрат танык, көчле, чыдам арыслан кул көрәштергәндә, аның кулын йыга алырлык кеше таба алмаган кеше үз аңында булып, 5 сәгатькә якын табиблардан ярдәм ялварып, котышкыч авыртынулар кичереп, түзеп яткан, йөрәге эшләп торган, кардиограммасы яхшы булган бөек җырчы илендә ил таба алмыйча, шулай елаудан шешенеп беткән иркәсе кулында җан бирде. Тукта, бәлки ул тиредер. Юк, бәлки аңа тын өреп карарга кирәктер. Юк, ул тынны да кабул итми. Бу инсан, мондый зат башка илдә, башка мәмләкәттә булсамы, әнә, аның Шүмбәли авылының, мәгърур улының, Салих Тукай авылы кияүнең якты шәм кебек сомгыл гәүдәсен татарның сирәк акылга ия имамы Харис хәзрәт Салихҗан юып, ак кәфенгә төрә. Ә ул гүя үлмәгәндәй елмаеп ята. Соңыннан Салихҗан хәзрәт минем үз гомеремдә җеназасында бу кадәр дә матур итеп елмаеп яткан инсанны күргәнем юк иде дип белдерер. Әйе, табигатьнең сирәк күренеше иде шул ул. Хайдар белән Зөһрә гомумән инсанияттә сирәк күренеш иде. Җир йөзендә йолдыз талантлар бихисап. Йолдыз талантлар кавышалар һәм аерылышалар. Мондыйларга кавышу да, аерылышу да сенсация. Хайдар белән Зөһрә йөзек кашына тиң талант. Тик йолдызлар сенсациясе түгел. Алар бер-берсеннән аерым яши алмаган мәңгелек планеталар иде. Шулай, дөнья сәнгате тарихында алар кебек бары тик кавышкан гына, тик аерылмаган. Бер-берсенә, талантларына, милли сәнгатьләренә тугры калган ике күгәрчен, ике аккош, ике сандугач, 1000 академиясе булып, парлы, гаиләи бердәмлектә яшәгән талантлар сирәк. Андыйлар бәлки Азиядә 5, Европада 5, Африкада 5, Америкада 5, Австралиядә 5 пар булгандыр. Бәлки алай да юктыр. Ул үзе инглиз җыр сәнгатеннән Дженни һәм Роджер Скорцоус, алман балет сәнгатеннән Гертруда һәм Герхард Раушенбах, Америка спорт сәнгатеннән Сара һәм Маккей Смитлар барлыгын гына белә. Башка сенсациядан сенсацияга кадәр аерылып яшәгән Йолдыз Киркоров Пугачевларны кем исәпләгән? Һәм менә Рәсәйдә чын йолдыз гаилә әлегә берничә генәдер. Зөһрә Сахабиева һәм Хайдар Бегичев. Балет биючеләре Екатерина Максимова,
һәм Владимир Васильев. Татардан бәлки бу исемлеккә тел осталары Мәрьям һәм Айрат Арсланнар, телче галимнәр Сәләй Вагызов белән Рәмзия Валитовалар, җырчы һәм композитор Асия һәм Васим Әхмәтшиннар да керә алалардыр. Татарның асыл ярлары, гүя 100 елга якын элек бөек драматургыбыз Мирхәйдәр Фәйзи асыл ярын алар өчен генә язган булган диярсең. Шәрәф белән Ләлә. Кем уйлаган? Шушы бергәлекне раслагандай, Зөһрә белән Хәйдәр Бигичевлар Шәрәф белән Ләләнең атаклы асыл яр җыруын бергә җырлыйлар бит. Асыл яр, хуш инде, аерылабыз бит инде. Бәлки татардан аларга кадәр яшәгән тагын бер шундый иҗади парны өстәргә мөмкиндер. Җырчы, булачак композитор Сара Садыкова белән атаклы режиссер Газиз Айдарскийны. Дөрес, алар да берничә ел гына яшәп кала. Үлем тиз айыра. Дөресрәге, айыралар. Мондый тәҗрибә яшь талантларга мәңгелек үрнәктер һәм сабактыр. Кинәт, колак пәрдәләрен шаңкытып, нидер гөрселди һәм кап-караңгы дәрьяда моңланып, ниндидер ак нокта барлыкка килә. Бу ай, ай, ай. Дулкын килә, дулкын китә. И артындагы кара шымырт агачларыннан чәчрәп, көлтә-көлтә ак чәчкәле йолдызлар атыла. Яңа, мәңгелек дөнья яратыла. Артта Аллаһ, алда моң. Бар дөнья тын, шылт та итми. Ил түгел бу, җил икән. Биредә пульсыңны түгел, полисыңны сорыйлар. Чөнки алар шүрәлеләр. Үзләренең бармакларын бүрәнәгә тыккан былтырдан полис сорыйлар. Табирҗанның хәтеренә шигырь килеп төште. Гаепне ачар булсаң, хәзер бездә тиештер ватаныңнан ерак качмак. Югыйсә башың бетте, үзеңне тиз ясарлар төбе төшкән агач башмак. Кем шигыре бу? Нәҗип Думави. Хәйдәрне, милләтнең асыл баласын, җидегән чишмәнең тын сукмагында тирбәлгән талларга булган басым алып китте. Күтәрсә, үзеннән авырны күтәрде. Эшләсә, күпкә арттырып эшләде. Җырласа, микрофонын читкә алып куеп, үз тавышы, чын мәкаме белән җырлады. Бу талларга тиң басым җир йөзендә башка бер кайда да, бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә булмады. Бу басымга түзү ни кадәр авыр булса, аның мәгънәсе, мәртәбәсе шул кадәр зурдыр, олугдыр. Хәйдәрдән соң дөнья үз хаталарын аңлап, яңадан яратылырга тиеш иде кебек. Менә ни өчен Хәйдәр Бигичне югалту, Тукай, Такташ, Сәйдәш, Туфан үлеменнән соң милләткә килгән 5нче бөек югалту иде. Бу Казанның атаклы 6нчы хастаханәсендә муниципаль полис дип аталган катыргы хакына ирне, илне югалту иде. Кем җавап бирер? Илмереп көткән, яшьлекләр үткән, оныткансыңдыр син мине күптән, оныткансыңдыр, соңдыр шул соңдыр, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Син инде мине уйламыйсыңдыр, ул да уйламый дип уйлыйсыңдыр, уйламыйсыңдыр, соңдыр шул соңдыр, язмыш
yaratmışsındır Yaratsan eğer Hilgeler ide Sinden bir haber Yaratmışsındır Sındır şu sındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yaratmışsındır Sındır şul sındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur 7 бүлік. Сен түгіл ол жел екен. Жыршының жан басымынан тітрәп шыққан авазлар хәзер авыз қуышлығында қысыла. Гүя кирәптәге жіп кібік бір ұшқа түйнәлә. Күкрәк шитлігі қыллы гүсләгә, ахаңнар жилгә үрілә. Алар альттан дискантқа қадар күтәріліп, талантының үлімсізлігін, хәттә мәңгілік юғалту болып исәпләнгән юғалтуларның да мәңгілік булмыйча, илаһи табиғатта кешелекнең жан вә юлларында биниһая эз калдыруын раслап, тына, югала. Жил икән, жил икән, жил икән. Сабирҗан күзендәге яшь ташкынын кул аркасы белән сөрткәндә әйтте. Яшь кайнары тәненең тиресен пешереп алды. Бу мәңгелек уран ялкыны иде. Урандагы мондый моңны вә шигырьләрне, тамукны җир йөзендә кичкән милләт кенә тудыра аладыр. Мондый моңны вә шигырьләрне, тамукны җир йөзендә кичергән милләтнең инде шул ук тамукны үз язмышларында икенче кабат кичергән балалары гына тудыра аладыр. Хәсән Туфан, Гомәр Баширов һәм Сара Садыйкова. Тын сукмакта тал тирбәлә романсы һәм җидегән чишмә җыруы татар милләтенең дөнья халыкларына йөрәк чакыруы ул. Син түгел ул, җил икән. Сабирҗан җырлап җибәрде. Моң кайтты. Сабирҗан үзе дә җырлый икән дә баса. Җырлый башлар өчен туган нигезе генә җитмәгән бит. Ул уйламастан өстәлгә йодрыгы белән сукканын сизми дә калды. Җитте безгә читтә себерләргә. Улыма кайтам. Урынымны урамымнан табам. Хатынымны да, балаларымны да, барысын да урамыма алып кайтачакмын. Аның күзләре кызарып шашкан иде. Ул үксегән авазлар чыгарып, башы белән өстәлгә капланды. Бераздан өстәлгә суккан уң кулының ләззәт белән сызлануын тойды. Аңа кайткан моң булып йодрыгыннан кан чишрәгән иде. Поскриптум. Маугып китеп, җидегән чишмәләргә багышланып, үзе дә 7 бүлек булып туган бу әсәремдә мин геройларымның төс башларын сурәтләргә дә онытканмын. Бик күрәсе килгән кеше кое суының көзгесенә карасын. Аның чагылышларында ул Зөһрәнең, Хәйдәрнең һәм Сабирҗанның кыяфәтләрен күрер. Җитешмәгән сыйфатларын үзеннән дә өстәр. Рамил Вазиев укыды.